Казан сөйлей. Сират көпірі. Yazушы Ринат Мухаммадиевнің шул исемдәге романы буенча эшләнгән радиоспектакльнең беренче кисәге. Өмет. Сценарий авторы Ахмед Рашид. Рольләрне башкаралар: Мирсәйд Солтангалиев, Ринат Таҗетдин, Рауза, Дания Нурлы, Раузаның әнисе Асия Гали, Сталин, Фәнис Җиһанша, Ленин, Наил Дунай, Мулла Нур Вахитов, Ирек Бахман, Гаяз Исхакый, Илдус Ахмаджан, Зәки Валиди, Халим Җәләй, Галимҗан Баруди, Әнвәр Габайдуллин, Садри Максуди, Идрис Мәсхуд, Ильяс Алкин, Юнус Сафиулла, Якуб Шанышев, Ильдар Хайруллин, Карл Грассис, Николай Юкачев, Яков Шейкман, Илтизар Мухаммадгали, Сәйид Галиев, Марсель Жаббар, Куйбышев, Мансур Ибрахим, Минжинский, Фарис Тахватулла, Тихомирнов, Фердинанд Хафиз, Аруджиев, Фарид Мамаш, Берия, Илдус Фаиз. Спектакльне Айрат Арслан алып бара. Спектакльне радио өчен режиссер Әлфия Гыйлаҗи, тавыш операторы Асия Бикбау, мөхәррир Рөстәм Ак егет әзерләделәр. Питердан Казанга китеп барышлый, Мәскәүгә гаиләсе янына кирип чыгарга җай табылды Мирсәйдкә. Кем кирәк? Кем бар анда? Бу мин, Мирсәйд. Син икәнсең әле. Исәнме кияү? Исәнме бей. Минем иркә кызым Рәсидә каясың әле. Мин кайтуга йөгереп килә торган иде. Авырып китмәгәндер бит. Әле генә йокыга китте. Уята күрмә. Рауза кайдасың? Аның белән бер хәл булдымы әллә? Әби, газапланма зинһар, тизрәк әйт. Раузага ни булды? Юк, берни дә булмады. Өйдә юк. Кайтып җитмәде әлегә. Рауза кая киткән иде соң, әбикәй? Таныш-белешләренә киткән иде. Кемгә икәнен әйтмәдеме ни? Кем белеп бетергән аныкын? Кайчан кайтам дисең ул? Әллә тагын сине бу арада гына көтми иде бугай әле ул. Нигә йокламыйсың инде, әбекәй? Бар, ятып тор. Кайтыр. Тыныч бул, синең кызың ул.
Ут бұршасы. Жетішмеген жері, аралашмаған кішісі yok. Әмма ул түндә икесенең дә күзенә йокы кермәде. Таң беленеп килгәндә генә аларның тәрәзә каршысына затлы арба җигелгән ат килеп туктады. Йда кунак бар икән ләваса. Я, исәнме? Ярыйсы. Үзең ничек? Кайда булдың әле булай? Булган җиремдә мин юк инде хәзер. Беләсең, ничек сагындым үзеңне, Мирсәет. Ничек сагындым. Зәңгәр күзле рау, чәчләреңә төшмәсен кырау. Иртәгесен Казанга ашыгучы поезд вагонында иде инде ул. Күзләре тәрәзәдә. Рауза турында уйладымы? Үртәлә, урынлы-урынсызга тынычсызлана башлайды ул бүген. Ничек дип җавап кайтарды соң әле? Булган җиремдә мин юк инде хәзер, дидеме? Шул рәвешле төн уртасында кайда йөрергә мөмкин хатын кызга? Әнисенә дә әйтми киткән, иренә дә аңлату юк. Шикләнә түгелме? Әллә үз хатынына ышанмый башладымы Мирсәет? Бары тик бер-берсенә ышанып яшәргә вәгъдәләшкән иде ишалар. Рауза белән икәүдән икәү Кырмыскалыга җәяүләп кайтырга чыгуларын исенә төшерде Мирсәет. Юл таныш, алар җитәкләшеп атлауларын беләләр. Яратам дигәнең дөресме, Мирсәет? Дөрес булмаганны әйтәләр димени. Егетләр алар авызларын яйтканны белмиләр бит. Егетләрне син каян беләсең? Ничек белмисең? Егетләр барсы да яратам диндалар. Беләсең килсә, яраткан егетләр кызларын күтәреп кенә йөртә икән. Нәрсә? Арадыңмы әллә? Армадым. Ә минем бер егеткә дә үземне күтәрткәнем юк әле. Мин җәбеп калыр дисеңме әллә? Була ул. Ай, Мирсәет. Мин сине бу тикле көчледер дип уйламаган идем. Син хәзер минем кулда, кызый. Кая телим? Шунда алып китәм үзеңне. Мирсәет. Теге авыз читендәге пешән кибәннәрен күрәсеңме? Нәрсә? Шунда барыргамы? Соң барыйк булмаса, Кырмыскалыга җитәкле җиткәнче күтәреп кайталмассың бит.
hazır. Yaratam dedim bit. Mirsayit. Niye birini de deşmişsin? Şulay indi o. Ya indi, Ravza. Ya. Tınışlan. Mirsayit. Tortunma. Sen meniki hazır. Равза, yılama sen. Миңа бик тә кыйын була син йыласаң. Миңа рахат. Йылагач күңелем бушана. Син миңа ышан, Равза. Мин һичкайчан, һичбер вакытта да ташламам үзеңне. Егетләре гел шулай индалар. Егетләрне белмим. Ә мин үзем һичкайчан һәм һичбер вакытта да. Ант итмә, Мирсәйт. Мин синең яхшы егет икәнлегеңне булай да беләм. Шулай булгач. Телисеңме? Менә бүген үк Кырмыскага кайтып җиткәч үк әтидән фатиха алабыз да никах укытабыз. Юк. Син миңа өйләнмәячәксең. Ни өчен? Син ни сөйлисең, Равза? Әйтерсең, ни өчен икәнлеген белмисең. Мирсәйт, син үзеңә тиңләрне табарсың. Шуңа өйләнерсең. Һәм бәхетле булырсың. Ә мин алданган кыз. Минем кемгә кирәгем бар? Ни сөйлисең син, Равза? Шул князь малаегда харап итте. Әти үлгәч, әниебез князь Кудашевка кияүгә чыккан иде бит. Менә шуның малае. Тукта. Равза, тукта, елама. Ярар. Үткән эшкә салават. Елама, Равза. Нигә? Сиңа тиң булмадым икән мин, Мирсәйет. Равза. Нигә бер сүз дә әйтмисең, Мирсәйет? Мине гафу ит димим. Ләкин ни дә булса сөйлә. Ачулан. Урыш. Ләкин дәшми торма. Мирсәйет дим. Мирсәйет. Нигә дәшмисең, Мирсәйет? Күңелеңнән чыгарып ташла син аны, Равза. Онут. Булмаган һәм юк дип сана. Син минеке, Равза. Бары минеке генә. Равза белән икесе арасында гына калырга тиешле сер хакында Мирсәйет уйланмаска тырыша иде. Ә бүген исә әйтеп аңлату мөмкин булмаган дәрәҗәдә кыен аңарга. Казанга барып җиткәнче катлаулы кичерешләр белән газапланып килде ул. Үсмер еллары узган 4 кыш дәвамында укып билем алган, аерылгач та сагындырып төшләренә кергән калага кайтып килә иде югыйсә. Кесәсендә мандат, итек кунышында өр-яңа браунинг.
1917 елның 12 июнь күнінде харакаттағы һәм тылдағы һәммә армия гарнизонларға Қазаннан телеграммалар юлланды. Анда бүтін Россия мұсылман хәрбиләренең съезды уздырылу турында хәбәр ителгән иде. Июль урталарыннан соң шәһәрдә bir юлы 3 съезд башланып китте. Дворяннар җыены бинасында бүтін Россия мусульманнарының 2-нче съезды ачылды. Бүтін Россия мусульман хәрбиләренең 1-нче съездына да делегатлар җыелды. 3-нчесе исә дин әһелләре съезды иде. 3 курылтай делегатларының үзара килешүе нигезендә июльнең 22-нче көнендә узган гомуми мәҗлис съездлар атналыгының йөзек кашы иде. Birleştirilgan oturuşni müfti Galimjan Barudi Kur'an ayeti bilen açtı. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Cemaat, tinchlanık cemaat. Muqaddas işimizni boshlab jibarik. So'zni boshlab Sodri Maqsudiga berik. Rahim eting Sodri efendi, rahim eting. Müslüman kardeşler, min bu minberge eski Rusiya hem Sibir Müslümanlarının milli medeni muhtariyet turundagı deklarasyonu ilan etүү üçün çaktım. Muhtaram cemaat, şuşa yıldan başlap bu gün 22 iyul günü eski Rusiya hem Sibir Müslümanlarının milli beyremi dep ilan etiler. Söz Muhammed Gayad Efendi İshak'a verilir. Nefsey, ana kim ol millet kahramanı? Türmelerden, sürgünlerden koytup kirgeni bulmadı. Barbar sulmadı, sığalmadı. Sosyal demokrat bulmasam barıp kuşaklar uber edim hocam. Yarar Molla Nur. Annan, tınlı geli muhterem edibimizni. Cemaat, biz bugün Россия Müslümanlarının birleştirilgen sıyızdı isiminden vakıtlı hükümetke müracaat kabul ettik. Türkiye, Mısır, Hindistan, İran hem Afganistan vekillerinin Stockholm konferensiyasına jibergen ötünüşüne 100 bilen bırılı zarur. Avrupalılar bilen bir derecede Aziya hem Afrika halklarının da milli üz bilgilenüge hukuklu ikenliklerini tanırga ve şu yolda olarga hal kaderi yardım kılırga kirek. İrekli hem demokratik Rossiya bu meselege bir taraf kalalmı cemaat. Eligi adım ilinin derecesini tışkı yaktan gına tügül, işten de birme bir nıgıta hem kütere düşecek. Çünkü
ул илләрдә безнең қан һәм дин кардәшләребез яши. Агайтайш. Нәкъ менә мине борчыган нәрсәләр турында сөйли. Әмма пролетар революция турында түгел. Ага, bu sende İlyas Alkin. Harbi şura җитәкчесе. Яш булса да кыю. Буйсан төс кыяфәтне Ходай кызганмаган үзеннән. Harbi киемедән ничек килешеп тора. Затлы нәселдән шу. Efendiler, min 18 yaştan harbi kiyim kiyip, Patşa armiyasında tupşa olup suğuşkan kişi. Tileklerimiz yakşansa, mında silengen her sözünü ayrım bir dikkat bilen tınlap, huplap oturdum. Mektep medeniyet için üst kulubuz alırga kirek. Bahaslaşmayayım. Din hem ahlak işlerine özümüz hoca bulurga kirek. Huplayım, bahaslaşmayayım. Azya hem Afrika Müslümanların kaygırtıda lazımıştır. Şulay yok bahaslaşmayayım. Lakin Müslüman harbi şahsların buldurmayı durup bıçağım da kıra olmayacakmız. Eskiya ben bunu anlatırmın. Anlamasa üzerine ökkelesin. Rusya Müslümanlarının üst harbi şahsları bulaşak. Biz hiç kimge karşı suğuşurga jiyinmibız. Ortak vatanını saklap nişik suğuşkan bulsak, şulay suğuşacakbız. Rükmesinler, evuz armibız. Bulaşak. Harbi şura şulay karar kıldı. Hem bu fikirden geri kaytu yok. Mirsaid, iştәсің мі? Тыңлайым. Гайратлы егет күренә. Хатырыңа кетләп қой, bu егет милләтнең генә түгел, җирнең астын өскә китерергә сәләтле. Күрәм, ишетәм. Фирканың үзе тоткан мәсләге ди. Социал-демократ түгелдер. Социал-демократ. Әмма бу егетнең җигәре фирка кысаларына гына сыя торган түгел. Барын көтәргә мөмкин үзеннән. Алай икән. Алкиннар турында ишеткәнем бар иде. Монысын беренче кат күрдем. Алкиннар затлы нәсел. Әмма Ильяс үзгә. Гүя içində җим бар, вулкан. Шуны исеңдә тот. Sabır. Сымалайса сүз сұраушылар болғаш, бірер иптешке сөз берек болмаса, кім сөз сұрай? Кім? Тавар жамағат Müslüman Sosyalistleri Komitetinden Bolşevik Mullanur Vahidov. Muhtaram cemaat. İңілік bu тарихи мәжлистә катнашучыларны Ленин җитәкләгән Большевиклар партиясе исеменнән сәламлыйсым килә. Безнең максатлар ачык, һәр кемгә аңлаешлы. Халыкларга азатлык, илгә иминлек, тыныч тормыш. Хезмәт ияләре ил байлыгына үзләре хуҗа булсыннар. Вакытлы хөкүмәт безне алдап яши. Müslüman кадетлары белән Müslüman эсерләре асылда аның җырын җырлый. Безнең улуг максатыбыз хезмәт ияләрен куллыктан азат итү булырга тиеш.
Үш съезінің бірләштірілген отырышы шуның белән тамам булды. Мирсәет белән Мулла Нур залдагы ыгы-зыгы һәм тантанадан тиз генә аерылып чыгу юлына чыктылар. Әмма ерак китәргә өлгермәделәр. Кемдер арттан куып җитеп, Мирсәетне беләгеннән эләктереп алды. Бәй, якташ, син түгелмесең? Күрмәмешкә салышып китеп барасың әллә? Ай, Зәки әфәнде. Мулла Нур, таныш булыгыз. Минем якташ Зәки Вәлиди. Ишетеп беләбез, тәкъсир. Бик яхшы, бик шатман. Мулла Нур Вахитов. Ярар. Сөйләшә сүзләрегез бардыр. Мин үз эшемдә булам. Хушыгыз, ям. Сау бул, Мулла Нур. Хушыгыз. Я Зәки. Сөйлә. Нинди язмышлар китерде Казанга? Орынбурда Вакыт газетында эшли дип ишеткән идем сине. Вакытта мин язышам гына. Анда Жамал әфәнде Вәлиди эшли. Ул тумышы белән тәтеш ягыннан. Беләм. Жамал әфәндене дә ишетеп беләм, аның язмаларын укымаган кеше юктыр. Мин язганнарны укымыйм дигән сүзеңме бу? Нигә алай дисең? Син татарның танылган галисе иш хәзер. Әллә минем китапларны да укыганым булдымы? Терек татар тарихы китабы һәр чак өстәлемдә. Гыйльми хезмәт буларак чыкканмы? Әллә мәдрәсә шәкертләре өчен дәреслекме? Гыйльми хезмәтең. Үзең Казанда ни эш бетереп йөрисең соң? Менә йөрим әле шунда. Тыңлыйм, күзәтәм, һәм тора-бара бер нәтиҗәдә ясап куймагайым. Серле сөйләшәсең әле син. Мин белгән Зәки Вәлиди ачык, эшкерсез кебек иде. Заман кешене генә түгел, таш кыяларны да үзгәртә. Нишлисең? Исәҗилләр, күшә кумнар, бетә эз, дарык, мәгъзум күңел без дә бетәбез. Дәртман чәкилеп чыга димәк. Беләм. Күреп тә, укып та яхшы беләм Закир әфәндене. Милләт каһарманы. Бик зат. Син бәхетле якташ. Галимнәр, язучылар белән аралашып яшисең, шагыйрьләрне беләсең. Көнләшеп карыйм мин сиңа. Үзеңне нинди җилләр китереп ташлады бу якларга? Менә яңа гына социал-демократлар партиясенә кирдем. Хәтерлисеңме теге чакта? Шәрәфләр матбугасы янында очрашкач, син миңа ни дигән идең? Сүзгә сүз кабатлый алмамдыр бәлки. Әмма аның мәгънәсе җанга сеңеп калды. Казанга килү татар баласы өчен ул газиз әнкәсе янына кайтуга тиң. Син нигә Казанга килдең дип түгел, син нигә Казанда түгел әле дип сорау дөресрәк булыр дигән идең, Зәки әфәнде. Хәтерләмим. Үсмер чакта ни әйтелмәс? Әллә сез дә Казанга киләсезме дип чакырырга теләвем иде, Зәки әфәнде. Монда ни эшләргә тәкъдим итәсез? Вакытлы хөкүмәтне бәреп төшерәбез. Һәм илдә эшче крестьяннар җәмгыяте төзибез, Зәки әфәнде. Шуннан ни була? Идел Урал буйларында үзебезнең республиканы игълан итәрбез. Кайт, Зәки әфәнде. Кайт син Казанга. Юк. Булмый да, килмәйм дә. Сөйләмә, тыңламайм да. Монда минем кебекләр буа-буарлык. Күрмәдеңме ни? Ана нинди мәхәббәт залга сыеша алмыйлар. Әтешәләр, тыртышәләр, һәммәсе укыган, һәммәсе акыллы. Киләммесең? Казаннарына аяк та басмый моннан ары.
Сөз сұрап, сөз дә бермәделәр бит, адам мәсхәрәсе. Киләммісің? Мында олтан болып жүргенше, Уралыма қайтып, сұлтан болам мен рахатланып. Юққа өпкәләгәнсез, Зәки әфәнде. Сөз сұраушылар әнә күпмейді. Бірсіне де бермәделәр иш. Біткә үш итеп тунны яғалар дейміне енді. Эшләгән кешенең қадірін біләмінесің ул татар. Izlənəsən, yazasın, шығарасың. Yox ақшаны бар итеп, не қадар жерлерден келесің. Мына сеңәмә, сені мұнда тыңларға да, ишетірге де тілеген кіші жоқ. Yoqqa өпкәләгәнсез, Зәки әфәнде. Қалығыз Қазанда. Бірге эшлик, язарбыз да, шығышлар да ясарбыз. Бұйырған булса. Қайтаммысың? Өзіңнің де башың кірсе, артың кірмәгән дисәм, дұрфа болар енді. Қайтаммысың? Әйді, менің білән кеттік Орынборға. Болмай. Тегінде мұнда йөри тұрған заман түгел, Зәки әфәнде. Көрәсің, дүния қойны, біздің Қазанда болуымыз хайырлы хәзір. Халық білән бірге. Халық білән дейсің. Орынборда азмыл халық. Онда да татар башқұрт білән дүния толған. Шонысын да искә алырға керек бит әле тағы. Телисеңме, юкмы? Біз бит монда килмешәкләр генә. Казанның үз татарларда күбаның. Күрәсең ишәнә буарлык. Нинди залларга сыймыйлар. Атыгында безнең дәрәҗә башка булыр. Үз якташларыбыз, үз дусларыбыз дигәндәй. Риза буласыңмы, Мирсәет? Айрылған ноғайу ашар, бөлінгәнді бүрі ашар дегенлер. Болмас іш біле бұталасыз, Зәки әфәнде. Болмас іш дейсің енді алайса. Болмас дейме, дүния бұл. Шуны да хәтеріңе төшерәм. Безнең Ирақ баба ак бүре булган. Аю бүреләргә генә бирешә торган заттан түгел, Зәки Валиди. Онытма шуны. Хәзергә хуш. Мин сезнең Казаныгызга сүз сорап аяк басачак кеше түгел моннан ары. Салқын гына хушлашып, якташлар икесе ике тарафка китеп барды. Мирсәетнең киңәшмә очрашуга барыр вакыты җиткән иде. Сыңаруын сыңармады ул, әмма килешенгән урында аны көтәләр иде инде. Мулланур Вахитов белән Камил Якубовны Мирсәет ерактан ук таныды. Өченчесе, хәрби киемлесе, читтәрәк тәмәке киратып тора иде. Якынрак килгәч, гаҗәпләнүеннән чак кына авып китмәде Мирсәет. Бала чактан танышы, әнисе ягыннан туганы икән лабаса. Мирсәет? Менә Менә сиңа очрашу ичмаса. Исәнме, Якуб? Саумы? Мен бит сине фронтта дип белә идем. Кайда килеп чыкты? Мулланур. Таныштыгызмы әле? Бу унтер-офицер, минем якын туганым Якуб Чанышев. Без таныштык инде. Хәтерлисеңме, Мирсәет? Теге чакта безнең Тукай авылына килгән идең. Тау башын онытмагансыңдыр әле. Хәтерлим, ничек инде хәтерләмәскә? Күлмәгеңнең җиңен шияләндереп, каз боты кимерткәнең дә истә әле.
Я булды, егетләр. Булды вакыт Құда-құдағый уеннарын қалдырып тұрайық. Күтәләрдер. Әйдәк. Müslüman Социалистлары комитетының Казан социал-демократлары белән алдан килешенгән очрашу иде бу. Һәммәсе үзләрен большевиклар санаса да, хәзергә айрым-айрым эшли иде әле алар. Һәр ике яктан 4 кеше. Әмма бүлмәдә татарларны 5 кеше каршы алды. Иң элек үзебезнең кунак Мәскәүдән большевик иптәш Блюхер белән таныш булыгыз. Карл Грасисны, Яков Шейкманны сез беләсез инде. Фәхирегез Тихомиров турында әйтеп тә торасы юк. Ягез, кем башлый? Үзем берничә сүз әйтим булмаса. Көрәш соңгы һәм хәл иткеч этапка керә иптәшләр. Питердагы июль вакыйгалары, Мәскәүдәге чуалышлар безнең өчен гыйбрәт булсын. Берләшергә, милли дини аермалыкларны онытып, бердәм һәм хәлиткеч көрәшкә әзерләнергә кирәк. Эшчеләрне кораллы восстаниягә күтәрергә кирәк. Иптәш Тихомиров, мине бик борчыган нәрсәләр бар иде. Рөхсәт итегез. Рәхим итегез, иптәш Грасис. Дөнья беткән диярсең. Көндә съезд, көндә тантана. Бөтен илнең милләтчеләре җыелды Казанга. Бу эшкә шик куярга кирәк, иптәшләр. Татар социалистлары, әгәр инде үзләрен большевиклар дип саныйлар икән, милли оешмаларның эченә үтеп кирсен һәм кул кушырып кына утырмасын. Кыртсыман эчтән кимерсен, таркатсын оешмаларны. Казан Стамбул яисә Мәккә түгел. Казан интернационалистлар шәһәре. Россия шәһәре ахыр чиктә. Грасис иптәш, мин үзем Стамбул белән Мәккәдә булган кеше түгел. Әмма Казан татар милләтенең мәдәни вә рухи мәркәзе. Берләшергә, бер йодрык булып тупланырга чакырганда, сүзләрне барлабрак сөйләшсәгез иде. Бу иптәш кем була тагын? Каян таптыгыз аны? Гаяз Исхакыйның шәкертен алып килдегезме әллә? Иптәш Грасис, мин монда үземне рәнҗетүләрен тыңларга килмәдем. Инде сорауыгызга җавап бирәм. Хәтерләргә тырышыгыз. Мирсәет Солтан Галиев шушы елның июленнән Мөселман социалистлары комитеты агзасы, большевик. Ә инде Исхакый дигән сүзегезгә килсәк, аның шәкерте түгел әлегә. Әмма Гаяз әфәндегә тел тидермәүегезне үтенәм. Ну тәртиптә соң үзегезгә, иптәш Вахитов. Мин үз милләтемне үзәктән ашый торган корт булырга җыенганым юк. Җитәр, иптәшләр. Безгә бер-беребезне хөрмәт итеп сөйләшкәндә дә бик тамаңа гына туры килер хәзер. Дөрес. Әмма мин Солтан Галиев сүзләре белән килешәм. Без монда фикер алышырга дип килдек. Юкса беренче мәртәбә генә түгел, иптәш Грасисның һәм кайбер башка иптәшләрнең шундый гадәте бар. Татар большевиклары белән, ата белән бала сөйләшкәндәй югарыдан торып, колакка чиртеп кенә сөйләшергә омтылалар. Бу һич нинди кысаларга сыймый торган нәрсә. Патша заманыннан килгән империячыл гадәтләрне онытырга вакыт. Бу беренчедән. Икенчедән, без үзебезнең тирәгә мөмкин кадәр күбрәк көч туплау өчен тырышырга тиеш. Мөселманнарның уянуы хафаландырмый безне, эшләргә мәҗбүр итә. Эшчеләр арасында да, хәрбиләр арасында да агитация эше
безнең тарафтан активлаша бара. Иптәш Чанышев, сез ни әйтерсез? Казан прапорщиклар мәктәбендә эшләүнең нәтиҗәсе булырмы? Борчамагыз. Безнекеләр сынатмас. Мирсәет иптәш дөрес әйтә, активлаша барабыз. Шулай да мин үз фикеремне әйтеп бетерим әле. Россия бер бөтен. Ул бүленергә тиеш түгел. Татар милләтчеләренең милли мәдәни мөхтәрияте турындагы уйдырмасы кыры утопия ул. Территориаль автономия һәм федерация дип сөйләүләре дә тормышка ашмас хыял. Татар большевиклары мондый буржуаз уйдырмаларга һәм төрле сепаратизмга кискен каршы чыгарга отпор бирә барырга тиеш. Акылың кытмысың? Акыт дисәң нишләрсең? Ик уйлап тормас идем. Аңламый да. Аңларга да теләми шул безне. Иптәш Грасис, сез татардан гел гаип кенә эзләп утырасыз. Милли дәүләтчелеккә омтылыш, ишетмәсәгез ишетегез, ул буржуаз уйдырма түгел, ә безнең татар большевикларының иң әвәле хыял максатларыннан берсе. Милли төбәккә эшләргә алынган без икән инде. Безгә кайбер мәсьәләләрдән хәбәрдар булу да зыян итмәс, большевик иптәшләр. Берләшергә кирәк дисез. Ә шул берләшүнең үзәк тамырына үзегез үк балта чабарга ният итәсез, иптәш Грасис. Элеккечә үк хокуксыз каласы булгач, ни өчен әле татар эшчесе кулына корал алырга тиеш? Россияны таркатырга җыйнабыз. Татар һәм башкортның үз идарәсе булудан ни зыян? Теләсә кайсы революциянең төп җигәре милли азатлык хәрәкәте дигәнне укыганыгыз булдымы соң сезнең иптәш Грасис? Марксны, Энгельсны яисә Плеханов хезмәтләрен караштырган, укыган кеше булай димәс. А Ленин Россиянең бөтенлеген яклый. Бернинди автономия яисә федерация турында искә алмый Ленин. Башка халыкларны изгән халык ирекле буламы дип сорый Ильич үз-үзеннән. Һәм җавабы кысканың, юк ди. Әнә шулай иптәш Грасис. Хәтерегезгә төшерәм. Бу аның милләтләрнең үз билгеләнү хукукы дигән хезмәтеннән. Сәяси максаттан әйтелгән сүз. Узак утырдылар ул көнне. Сәгать түнге 12 суккач кына кайтырга чыктылар. Соңгараларда Алкин кушуы буенча Грасис кулга алынырга тиеш икәнлеген хәбәр таралды. Нишләргә соң бу Ильяс Алкин белән? Вахитов һәм Солтангалиевны борчыган төп мәсьәлә соңгы вакытларда әнә шул иде. Аның белән сөйләшергә Мирсәит үзе алынды. Я, ни дип юмаларга җыйнасыз мине? Сөйләшергә, киңәшергә дип килдем, Ильяс әфәнде. Хуш, беләм. 20 меңлек милли гаскәр Казанга килеп кергәч, большевикларның күзеннән йокы качты. Хак сөйлисең, Ильяс. Гаскәри көч синең якта. Тагын Алатырдан һәм Бузаулыктан берничә рота чакыртканлыгыңны да беләбез. Караны. Разведка яхшы эшли икән үзегездә. Әмма сыңаргансыз. Ул роталар менә хәзер без синең белән сөйләшеп утырганда Казан вокзалында инде. Безнең сиңа үтенеч бер генә, Ильяс. Татар шәһәренә урам тутырып, шәһәрнең бер почмагыннан икенчесенә маршировать итеп йөри. Митинглар уздыра. Бер фитнә, атыш чыгара күрмәгез. Урыс белән татар арасында килешмәүчелек яисә агазага чыкса, моның ни нәтиҗәгә китерәчәген син миннән яхшырак беләсең. Безгә икеләтә акыллырак һәм сак булу кирәк. Килешәм. Без оборончылар. Берәүгә дә үзебез башлап һөҗүм итмәячәкбез. Ә инде безгә тисәләр. Мәрхәмәт көтмәсен берәү дә. Бу сүзләремне большевикларга тапшыра аласың. Инде
Сұрауларыңызны тыңлайм, Мирсәйет әфәнде. Ғафу итегез. Сіз дә бит алай кабул ителмәгән. Иптәш дияргәме үзегезгә, әллә товарищмы? Петроградта вакытлы хөкүмәтне бәреп төшерсәләр, бөтен власть большевикларга, эшче крестьяннар кулына күчсә, ни кылырга уйлыйсыз? Алмаган ат, тумаган кылын, атланмаулым, билеңне сындырсың дигән мәкальне мин яхшы беләм. Шулай да. Мин бүгенге хәлемнән риза. Февраль революциясе һәм вакытлы хөкүмәт безгә, татарларга, һич кем бирмәгән мөмкинлекләр бирде. Үз армиябыз бар, үз парламентыбыз, иншалла, Идел, Урал штатлары дигән хыялларыбыз да тормышка ашса, сөйгән халкыбызны аш яланга җитмәбез дип уйлыйм. Ильяс әфәнде, пролетар революцияның язмышы сезнең теләмәү, яисә минем теләмәвемә бәйләнмәгән. Ул көннең менә җитүе ихтимал. Шул көн килеп җитсә, ни эшләрсез? Әйттем бит инде. Безгә тимәсәләр, хокукларыбызны чикләмәсәләр, без дә казармаларыбыздан чыкмабыз. Икенче сорауым да бар. Дөрес булса, сез иптәш Грасисны кулга алырга җыенасыз икән дип ишеттек. Сезгә дөрес хәбәр җиткергәннәр. Без аны кулга алачакбыз. Нигә аны? Нигә мине яисә Бахитовны түгел? Соң чиктә Альгиницкий яки Шейнкман иптәшләр дә бар бит әле. Бер төрле хушак булсын. Хәрби шура белән артык булышсагыз, сезне дә эзләп табачакбыз. Ильяс әфәнде, тимәгез иптәш Грасиска, үтенеп сорыйм. Юкса, бер очтан безгә дә күләгә төшү ихтимал. Мин әйттем, иптәш Солтангалиев. Без үзебезнең карарларны көндә үзгәртмибез. Грасис шушы көннәрдә кулга алыначак. Ильяс Алкин ике сөйләшми. Ике-3 көндә үтмәде. Карл Грасисның эш кабинетыннан көпә көндез эшсез югалуы мәгълүм булды. Өстәлендә борчылмагыз, мин исән, вакытлыча гына акылга утырту өчен генә чакырып алдылар. Большевик сәлам белән Карл Грасис дигән язу табылган. Һәм ул аның үз кулы белән язылган иде. Октябрь революциясына 2-3 көн кала Казанда вакытлы хөкүмәткә турылыклы юнкерлар белән Николай Ершов җитәкчелегендәге Кызыл гвардиячылар арасында атышлар кабатланып торды. Ул көннәрдә булсын, Петроградта һәм Казанда власть большевиклар кулына күчкән тарихи сәгатьләрдә булсын, хәрби шура солдатлары казармалардан чыкмады. Ильяс Алкин сүзендә турды. Сез язучы Ринат Мөхәммәдинең «Сират күпере» дигән әсәре буенча эшләнгән радио тамашаның беренче өлешен тыңладыгыз. Аның икенче өлеше тиздән Россия радиосының хәбәрләр чыгарылышыннан соң яңгыраячак. Казан сөйли. 16 сәгать 10 минут. Әдәби драматик тапшыруларыбыз дәвам итә. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга язучы Ринат Мөхәммәдиевның «Сират күпере» дигән романы буенча эшләнгән радио тамашаның икенче өлешен тәкъдим итәбез. Сценарий авторы Әхмәт Рәшит. Рольләрне башкаралар: Мирсәет Солтангалиев, Ринат Таҗетдин, Рауза хатыны, Дания Нурлы, Раузаның әнисе Асия Гали, Сталин Фәнис Җиһаншин, Ленин Наил Дунай, Мулланур Вахитов Ирек Бахман, Гаяз Исхакый Илдус Әхмәтҗан, Зәки Валиди Халим Җәләй, Галимҗан Баруди Әнвар Гбайдуллин, Садри Максуди Идрис Масуд, Ильяс Алкин
Юнус Сафиулла, Якуб Шанышев, Илдар Хайруллин, Кари Грасис, Николай Юкачев, Яков Шейкман, Илтизар Мухаммадгали, Саид Галиев, Марсель Жаббар, Куйбышев, Мансур Ибрахим, Минжинский, Харис Тахватулла, Аруджиев, Фарид Мамаш, Берия, Илдус Фаиз. Айрат Арслан алып бара. Радио тамашаны эфир өчен режиссер Әлфия Гыйлаҗи, тауыш операторы Асия Бикбау, мөхәррир Рөстәм Акъегет әзерләделәр. Хакимият, эшче, солдат һәм крестьян депутатларының Казан Советы кулына күчте. Аның рәисе итеп Яков Шейкман сайланды. Халык комиссарлары советында 10 кешедән нибары бер татар, милләтләр һәм мәгариф эшләре буенча комиссар Мирсәет Солтангалиев иде. Казанда бүтән власть советлар кулында дип хисапланса да, вакыйгаларның барышын читтән күзәтеп торган хәрби шура, аның 50-60 меңгә җиткән гаскәри бүлекләре, ниһаять Ильяс Алкин үзе җитди кеше иде. Көннәрнең берендә Ильяс Алкин Мирсәет кабинетына үзе килеп керде. Грасис мине алдады. Жауаплыкны син үз өстең алган идең, инде нишлибез? Мин большевик. Грасиска каршы бара алмыйм. Димәк, аңламадым. Не әйтергә җыенуың? Шул, иптәш комиссар. Мин сезгә бер ай вакыт бирәм. Туктамый икән, үпкәлештән булмасын. Аның өчен дә, үзем өчен дә җавап бирмәячәкмен. Куркытасың инде. Куркытмыйм. Кисәтән. Син бер нәрсәне аңлап җиткермисең, Ильяс. Хакимият большевиклар кулында. Иртәме соңмы моны танырга туры киләчәк. Килмәс. Законлы властьны гына танырга күнеккән мин. Ә сез аңа фитнә юлы белән килдегез. Халыктан сорамадыгыз. Хәзер шул законсыз властьны эшче крестьян җилкәсенә салырга ният итәсез. Халык кулына сез икмәк карточкасы белән мылтыктан гайры берни бирмәдегез. Кем соң ул законлы хөкүмәт? Учредилка һәм вакытлы хөкүмәт. Вакытлы хөкүмәт юк инде. Син үткәнне сагынасың. Халык сайлаган парламент бар. Аны таратырга берәүгә дә хокук бирелмәде. Фитнә белән башланган эш, фитнә белән бетәр. Саташып яшәмә, Мирсәет. Татарга кагылышы юк бу революциянең. Хуш! Декабрьнең 10-нда Халык комиссарлары советы пленумында агымдагы сәяси мәсьәләләр һәм хәрби шурага мөнәсәбәт уңае белән кискен бәхәсләр кузгалды. Артык булай дәвам итә алмый. Нишләргә? Юкса сәйе хәл килеп чыга. Власть советлар кулында. Шәһәр белән мөселман хәрбиләре идәрә итә. Вахитов белән Солтангалиевны тыңлап без ялгыштык. Артык суларга ярамавы көн кебек ачык. Мөселман хәрбиләрен бүгеннән коралсыздандырырга кирәк. Теләмәсәләр, үзләренә үпкәләсеннәр. Көч кулланып коралсыздандырырга кирәк. Тел сөяксез ул. Ә ике яктан да югалтулар буласын уйламыйсызмы? Революция, көрәшсез,
Күрәш қансыз болмый, иптәш Сұлтанғалиев. Бу очракта кан түгәргә ярамый, иптәшләр. Мин Карл Янович тәкъдименә кискен каршы чыгам. 50-60 меңлек гаскәрне сүздә генә җиңел ул коралсызландырырга. Кораллы конфликт хакында сүз дә булырга тиеш түгел дип саныйм. Чөнки бу татар белән урыс халыклары арасындагы зур бәрелеш булачак. Ә моңа юл куярга ярамый. Дөрес сөйләп Сұлтанғали. Ни эшләргә соң, иптәшләр? Кул кушырып көтеп утырганы. Ягамы. Бүген үк төн уртасында Казан гарнизонын һәм барлык кызыл армеецларны аякка бастырырга, хәрби шура казармаларын иң элек тупка тутырга, аннан атакаларга, милләтче җитәкчеләрен сүзсез-нисез юкка чыгарга, атарга. Башкача булмый. Башка юл юк. Тагын бер мәртәбә кабатлыйм. Революция корбаннарсыз гына булмый. Юк. Ул тәкъдимне тавышка куярга ярамый. Дары базы янында шырпы белән уйнауга тиң булачак бу. Хәрби шураны 2 мәртәбә туптан атып кына куркытып булмаячак. Йөзләгән, меңләгән кеше гомере белән шаярырга ярамый. Нәрсә җитми сиңа бу гуманист, а? Нигә бер син генә риза түгел? Иптәшләр, нигә дип әле без бер Сұлтанғалиевка карап, сукырга да ачык күренгән бердән-бер дөрес чарадан баш тартырга тиешле? Революция язмышы хәл ителгәндә фитнәчеләрнең җанын кызганып утырыйкмы? Җавапсыз кала алмыйм. Фитнәчеләр түгел, татар гаскәрләре алар. Әни өчен мин генә дисезме? Чөнки биредә шул татар мөселман халкыннан мин бердән-бер вәкил. Казармалардагы сугышларның күбесен мин танып беләм. Анда да минем кебек крестьян уллары, эшчеләр, халык вәкилләре. Анда минем туганнарым, кардәшләрем. Ни эшләргә киңәш итәсез, әйтегез. Хәрбиләр арасындагы пропаганда эшен тагын да киңәйтергә. Советларның һәм большевикларның максатын аңлатырга кирәк. Бөтен Россия мөселман хәрбиләренең якын арада булачак 2нче съездына үз кешеләребезне күбрәк уздырырга һәм дә килеп милләт мәҗлесе белән турыдан-туры ләгешми генә Милли республика мәсьәләсе уңаена үзебезгә бер зур киңәшмә уздыру кирәк булыр. Инициативаны бары тик эш белән, конкрет чаралар белән генә үз ягыбызга аударырга мөмкин. Ахыр чиктә Мирсәет тәкъдим кабул ителде. Ә берничә көннән Килеп җиттеңме? Сәлам, Мирсәет. Агай, ку атыңны пишән базары ягына. Нәрсә булды? Бер аңламыйм. Мөселман гаскәрләре бунт күтәргән. Иптәш Грасисны һәм Сұлтанғалиевны талап итәләр. Менә ничек? Бунт нидән килеп чыккан? Максатлары ни? Бүген иртән казармаларда листовка таратканнар. Анда бүген өйләгә кадәр коралсызланмасагыз, тупка тотачакбыз дигән ультиматум куелган. Менә ука менә. Күрәсезме, анда 2 иптәшнең кулы куелган. Грасис һәм Сұлтанғалиев. Провокация ич бу. Провокация икәнлеген беләм. Әмма ничек шуны исбат итәргә? Грасис белән синең башны талап итәләр анда. Юкса шәһәрнең астын үскә китерәчәкләр. Уйлый тор. Иптәш Грасис куйда. Ул хәрби гарнизонга кирип бикләнгән. Кораллы сугышка әзерләнә диләр. Ай! Ут белән шаяралар. Алар килеп җиткәндә, Шән базары умарта оясыдай гүш килә иде. Бүреләрнең милләте булмаган кебек, җәмәгать, явызлыкта яманатлары чыккан большевикларның да һәммәсе бер. Урысы ни, татары ни, иман юк үзләрендә. Мәчетләребезне җимертәчәкләр икән җәмәгать.
Хатыннарыбыз һәм кәләшләребезне җыйып алачаклар икән. Һәммәсе уртак булачак икән, җәмәгать. Ахсай, шул уртак хатыннарны барып күрергә иде. Әллә большевик булып китәсең инде. Тәсрәтсеңдә. Ул тыгыш нәфисле кешеләрнең үзләреннән дә артмас. Урыс большевиклары безне кешегә саныймысын, җәмәгать? Менә күрерсез. Тагын 1 сәгать ярымнан безнең казармаларны тупка тута башлаячаклар. Нәрсә? Кул кушырып утырыргамы? Башка ядрә ява башлаганын көтәргә. Хәзер кузгалырга, үзебезгә башлап һөҗүм итәргә кирәк. Дөрес. Җәмәгать әйтәләр. Большевикларның урысы татары юк. Һәммәсе бер. Гарсисы да, Солтан Галиевләре дә. Урыс куштаны ат тирisi ябынган 200 Сәрдар Гайнан Вәйсовка да күп туздык. Ялары туздырырга, Кабан күле төбенә лактырга кирәк үзләрен. Җәмәгать, ашытмыйган җәмәгать. Анда да безнең кебек эшче мужик балалар. Карале, гыр сис дигән адам мондамы? Юк. Мондамы? Юк. Һәм килмәячәк тә ул монда. Кара туктатта, Солтан Галиев дигән урыс куштаны кая? Юк. Базгашып качкандар, базга. Астына җибәргән. Астына. Нәрсә көтәбез, җәмәгать? Алар монда килмәячәк. Солтан Галиев монда. Мин булам. Солтан Галиев. Газиз милләттәшләр, дин кардәшләрем минем. Мин Солтан Галиев. Татар матбугаты сатлык җан дип каһәрләгән. Һәммә мөселманның явыз дошманы дип игълан ителгән большевик Мирсәет Солтан Галиев мин булам. Менә сез чакырганга килдем. Дөрес булса, сезгә минем башым кирәк булган. Кирәксә алыгыз. Мин каршыгызда басып торам. Я атып үтерергә өлгерерсез, әмма башта сүземне тыңлагыз. Безнең сине тыңлап торырга арам вакытыбыз юк. Большевик Солтан Галиев әфәнде, 2 сынавым бар үзеңә. Бер галлан мигына җавап бир. Аннан күз күрер. Беренче сынавым менә бу язуна. Син җибәрдеңме? Юк. Инде 2нче сынавым Кояш гәҗитендә язылганнар дөресме? Юк. Мине милләт душманы дип күрсәтәләр. Әмма шуны белегез, кардәшләр. Акны кара, караны ак итеп күрсәтергә омтылу, дусны дуска, туганны туганга каршы үстерү безгә элегелектән мәгълүм. Бу пычрак адәмнәр тарафыннан 1000 мәртәбәләр сыналган алым. Шән милләт угылы булган кеше икәнемне беләсегез килсә, сез минем татар телендә һәм урыс телендә басылган мәкаләләремне укып карагыз. Ахмәтбәк Саликов, Шакир Мөхәммәдяров әфәнделәрдән минем мәркәз милли шурада сәркәтиплек иткән чагымда ниләр эшләгәнемне сорагыз. Барыгыз Бакуга, сорагыз анда Мөхәммәд Әмин Рәсулзадәдән, Кавказда мөселман мәгълүматын аякка басырган Сөнгатулла Ибраһимовтан сорагыз. Уфада мине укыткан укучылардан сорагыз. Укытучылар мәктәбендә мине укыткан укытучылардан, шәриктәшләремнән сорагыз. Араларыннан берәрсе үз халкыма тырнак очы кадәр генә зыян иткәнемне әйтсә, үзем егылырмын аяк очыгызга һәм башымны күтәрмәм. Инде минем ни өчен большевиклар янында булуыма кирәк? Кемгәдер ярау өчен түгел. Мин ул эшнең
асылы хак икәнлегенә бар җаным, тәнем белән ышанган кеше. Бу минем иманым беләсегез килсә. Иманны алыштырып та, сатып та, алып та булмый. Сугышны кемнәр туктатты? Большевиклар. Русия халыкларына үз билгеләне хукукы биргән декларацияны кем кабул итте? Большевиклар. Hindistanны, Мисырны, Әфганстанны, Иран һәм Гарабстанны үзенең кулында изеп килгән инглиз буржуйларын кем фаш итте? Большевиклар. Буларны күрә торып та, мин ничек алар янына бармыйм? Кабатлап әйтәм. Мин бер кешенең дә тәлинкәсен ялаучы түгел. Казанга мине милләтемә файда итү теләге китерде. Әллә сез миңа земствода эшләү бик җиңел дип уйлыйсызмы? Шуны гына әйтәм. Миңа земствода әйткесез авыр мөхит эшендә эшләргә туры килә. Ике фронтта сугышкан кебек килеп чыга. Земствоның үзе белән, икенчедән, яңалыкны кабул итәргә теләмәгән халкыбыз белән. Урыс миңа татар булганым өчен кырын караса, татар урыска эшлисең дип тинтерәтә. Юк, туганнар. Земство минем өчен җылы урын түгел. Көн-төн эшләп алганым ашарыма, киенеремә җитми. Әйтсәм әйтим, трамвай кондукторларда күбрәк ала миннән бүген. Тагын шунысын әйтим. Соңгы көннәрдә мин ике ут арасында, аңлашылмау аркасында ызгыш, сугыш чыкмасын дип барам. Мине иң куркыткан нәрсә шул, туганнар. Без бер-беребезне аңларга тиешле. Җәмәгать бу егет безнеке, үзебезнеке икән бит. Я, Султан Галиев иптәш. Син моны әле. Исәнме, Ильяс? Нишлибез? Тагын ярты сәгатьтән тупка тота башлыйбызмы? Борчылмагыз, туганнар. Мин хәзер үк гарнизон гаскәрләре янына китәм. Пушка татар бистәсенә атмас. Мин сезгә ант итәм. Карарбыз. Килештек. Кем икәнлегеңне күрбез. Килештек. Юкса, мин сине. Килештек, Ильяс әфәнде. Ул көнне Казан шәһәрендә туплар гөрселдәүе түгел, хәтта мылтык аткан аваз да ишетелмәде. Апрель урталарында Казан губернасының мөселман эшләре комиссары Султан Галиевка Мәскәүдән Милләтләр эше халык комиссариатыннан татар-башкорт мәсьәләсе буенча ашыгыч киңәшмәгә чакырып, Сталин һәм Вахитов кул куйган телеграмма килеп төште. Ашкынып, канатланып барды ул Мәскәүгә. Кызы Расиданы күрмәвенә ни гомер. Раузаның да Мәскәүдә чагы. Мирсәет иңелек Вахитов янына ашыкты. Мирсәет, хуш килдең, көтәбез сине, көтәбез, я. Исәнме, дускай? Исәнме, исәнме. Казаннан зур сәламнар үзеңә. Белән, иштәм, Мирсәет, иштәм. Син анда бер ялгызың полкка каршы чыккан дип сөйлиләр. Арттыралар. Әйдә, син юлдан килгән кеше, бераз шәйләп алыйк. Әйе, Вахитов тыңлый. Килде иптәш Сталин. Монда. Әйе, минем янда утыра. Хәзер керәбез. Иптәш Сталин чакыра. Аннан әйбәтләп шәйләрбез. Көттергәнне яратмый ул.
Султанғалиев, сіз боласызмын инде? Иптәш Вахитов сөйләгәннәрдән чыгып, мин сезне бигдәү гәүдәле бер каһарман итеп күз алдына китерә идем. Исәнмесез, иптәш Сталин? Иптәш Вахитов бер кадәр арттыра төшкән күрәсең. Утырыгыз, иптәшләр. Сез, иптәш Султанғалиев, бер Казанда 2 дәүләт төзергә җыенасыз икән дигән хәбәрләр йөри. Ул кризистан югалтусыз чыкты, иптәш Сталин. Казанда власть советлар кулында. Татар-башкорт мәсьәләсе хакында нинди фикерләр бар? Татар-башкорт Совет Республикасы игълан ителүе турында хәбәр мөселман даирәләре тарафыннан бик хуплап каршы алынды, иптәш Сталин. Үзәктән килгән бу яңалык большевикларга шикләнеп караучыларны да уйланырга мәҗбүр итте. Большевиклар ни уйлый? Хуплыйлар, иптәш Сталин. Татарлар һәм башкортлар революцияны яклап утка да, суга да кергәзер. РСДРПБ члены Султанғалиев иптәшнең дә карашын беләсе килә. Шәхси карашын. Татарлар һәм башкортлар бер ананың игезәк уллары сыман, иптәш Сталин. Телләр якын, мәдәниятлары һәм максатлары уртак дигәндәй, бүлешер нәрсәләре юк. Сезгә, иптәш Султанғалиев, башкортларның бу мәсьәләгә мөнәсәбәте белән кызыксынырга туры килмәдеме? Сез үз халкыгыз исеменнән генә сөйләмисезме? Тумышым белән мин Уфа якларыннан, иптәш Сталин. Казан төбәгенә караганда башкорт далаларын һәйбәтрәк беләм дип саныйм. Соңгы көннәргәчә татар һәм башкорт арасында аңлашылмаучылык килеп чыкканы булмады. Тарихта да шулай булган. Үз иленнән куылган татарга җирен дә, сыен да кызганмаган башкорт. Татар мөгаллимнәре башкорт халкына гыйлем, мәгърифәт алып килгән. Сез, иптәш Султанғалиев, Император университетында нинди фән укыттыгыз? Профессорларга охшатып матур сөйлисез. Аңлатыгызчы миңа. Башкортлар ярык тагырак янында утырып калмасмысың? Республика бер булса да, үз билгеләнү һәм үз идарә хукукы башкорт халкының үз ихтыярында кала, иптәш Сталин. Истәрле тамакта булырмы, әлегә ачыкланмаган. Башкортларның үз идарә органнары да күздә тотыла. Аңладым, иптәш Султанғалиев. Сез бер республика төзү ягында. Иптәш Ленин һәм иптәш Сталин да шул ук фикерне яклый дип ишеттек. Иптәш Ленин өчен мин җавап бирә алмыйм. Мәсьәләгә аның үз карашы бар. Мин ашыкмау ягында. Бер адым алга атлап, 2 адым артка чигенүләрне табигатым кабул итми. Бу мәсьәләгә иптәш Вахитовның да мөнәсәбәте миңа яхшы таныш. Бер үк тегермәнгә сукыясыз. Шулай да сезнең фикер, иптәш Султанғалиев, нинди принципларга нигезләнә? Иң элек сыйнфый экономик принципларга нигезләнә. Терлекчлек һәм игенчелек белән көн күргән башкортларны промышленность һәм милли пролетариаты булган татарлар белән бәйләргә омтылу. Икенчедән, әйткәнемчә, культура һәм тел нигезләренең уртаклыгы. Өченчедән, революция һәм бердәмлек мәнфәгатьләре өчендә ике тугандаш халыкның бер йодрык булуы кулайрак дип саныйбыз. Татарда да, башкортта да, иптәш Сталин, аерылганны аю ашар, бүленгәнне бүре ашар дигән мәкаль бар. Бүре дигәнегез рус халкы буладыр инде. Аю кем? Сүзләремә андый комментарий бирмәүгезне үтенәм, иптәш Сталин. Мин бер халыкны да аюга, бүрегә тиңләмим.
Әлегіне сонаған дәлеллеріме құлақ салуыңызды өтінем. Дәлелләрегез тамаммы? Әйе, тамам. Алар сізні қанағатландырмады кебек, иптәш Сталин. Фикерләрегез қызық. Дәлелләрегез нигезле. Фикер һәм дәлилләрдән дә югарырак төшенчәләр бар, иптәш Солтангалиев. Сезне тыңлаганда мин әнә шул хакта уйланып утырдым. Аңлашылды, иптәш Солтангалиев. Сез азат. Ә сез, иптәш Вахитов, берничә минутка калып торыгыз. Сау булыгыз. Син дә чыгып җиттеңме? Сталин яраткан үземне. Нәрсә? Бер сүз әйттеме? Котелогы буш түгел егетнең, фикерли диде. Шул сүз өчен алып калдымы сине? Республика турында бер сүз дә әйтмәдеме? Шуны хәтереңнән чыгарма, Мирсәйд. Сталин соң дәрәҗәдә хәйләкәр кеше. Фикерен һич кайчан үзеп әйтмәс. Кешеләрне тыңлый белә ул. Башкалар бәгазләшкәнне күзәтеп утырырга ярата, ә үзенекен чыгармый. Күпчелек нинди нәтиҗәгә килсә, ул шуны үзенеке итеп, ахырда йомгак ясап, иң акыллы булып кала. Исең китмәсен. Татар республикасымы, Татар-Башкорт республикасымы, аның өчен барыбер. Җай чыкса, аяк чалачак. Эшләрбез дигәнчә барып чыкса, син сөйләгәннәрне үзенеке итеп тәкъдим итәчәк. Менә шулай, Мирсәйд. Тагын бер сәгатьтән алар Кремльдә Ленинның кабул итү бүлмәсендә иде инде. Рәхим итегез, дурдан узыгыз иптәшләр. Яныма сездәй татар егетләре килеп кергәч, үзем дә яшәргән сыман булып киттем бит әле. Яшьлегемне искә төшердегез, Казанны. Әлгенә Троицкий шалтыратты. Ахчылар Самарга һөҗүм башлаган. Самардан соң чират Казанга җитәчәк. Революция язмышы кыл өстендә иптәшләр. Халыкара капитализм безне менә шулай буҗрага алырга ишәп тота. Әйтегез, иптәш Солтангалиев. Казанда шундый дәһшәтле душманга каршы тордай көчләр бармы? Көчләр барын, иптәш Ленин. Әмма әлегә алар таркау. Иптәш Вахитов ни уйлый? Мин иптәш Солтангалиев белән нигездә килешәм. Ләкин Казан большевикларының таркау көчләрен тупларга сәләтле булуына шикләнмим. Казандагы фитнәне бастыруда иптәш Солтангалиев сез зур кыюлык күрсәткәнсез дип ишеттем. Кызганыч. Ваисовны гына саклый алмагансыз. Хикмәтле кеше Ваисовлар. Граф Толстой юкка гына мөкиппән китмәгән үзләренә. Иптәш Солтангалиев, сез нәрсә хакындадыр әйтергә җөрьәт итмичә торасыз кебек. Иптәш Ленин, үземне күптәннән борчыган сорауга җавап ишетәсем килә сездән. Я, сөйләгез. Әйтегез әле. Нигә ышанмыйлар безгә? Нигә безгә һәр чак шикләнеп карыйлар? Туктагыз. Сезгә кем ышан? Иптәш Солтангалиев. Кем шикләнеп карый? Ничә гасыр буена сабан артында гына түгел, патшаның һәр үрәтниге каршында да бил бөгәргә мәҗбүр булган татар халкы. Октябрь революциясеннән соң аның әле яңа уңга сулга карана башлаган. Башын күтәрә һәм билен турайтырга иткән чагы. Йөрәген буып торган патша ялчыларын бер селтәнүдә булгап ыргытырга әзер ул.
Бүтін дүния капитализмы интервенциясына қаршы күрештеді. Үз-үзін аямаяшақ біздің халық. Совет властын яқлап утқа да, суға да кірерге әзір. Тек бір генә нәрсе икелендірі. Сайырға мәжбүр ите, иптәш Ленин. Бізге ышанмыйлар. Ул кімнәр инде? Татарлар ризасызлык білдіріп урамға шықса, мәсәләнең асылы белән кызыксынып тормастан, аларны фитнәдә гаеплиләр. Үз арабызда аз гына берләшү, килешү күренәме? Милләтчелек ярлыгы тагыла. Тугандаш халыкларның революцион көчләре, башкортлар, казаклар яисә Крым татарлары белән элемтәгә керсә, бу бит үзе белән каплагандай, панисламист дип ялаягалар. Үзебезгә милләтче булудан куркып, 40 фиркага бүленергә, үзара яла ягышырга һәм үтерешергә тиешлеме без? Панисламизмда гаепләмәсеннәр өчен гомер-гомергә телләгать алмашкан туганнарыбызга сәлам бирмәскә, ярдәм кулы сузмаска тиешлеме? Тыңлыйм. Сөйләгез, иптәш Султангалиев, дәвам итегез. Бу минем өчен бик тә кызыклы бит әле. Урындагы большевиклар арасында милли мәсьәләгә мөнәсәбәттә ике төрле хата киң таралган. Беренчесе, милли мәсьәләнең һәм изелгән халыклар арасындагы милли азатлык хәрәкәтенең әһәмиятен бәяләп җиткермәү. Яисә күрмәмешкә салышу. Әйтергә кирәк, иптәш Ленин, бу авыру үзәктә генә түгел, җирле партия оешмаларында да киң таралган. Бигрәк тә милли изелүнең ни икәнлеген үз җилкәләрендә татып карамаган җитәкчеләргә хас. Икенчедән исә, милли дәүләтчелек һәм милли ан кебек төшенчәләргә турыдан-туры аяк чалу. Аларны яралгысында чактау юкка чыгарган тулучылар. Татар республикасы да, татар башкортларныкы да кирәк түгел аларга. Мин аны большевик буларак һәм һич арттырмыйча җаным әрнәгәнгә сөйлим, иптәш Ленин. Хәтта үземә мөнәсәбәттә дә бер генә тапкыр түгел еш туры килә миңа буларны кичерергә. Татар булганым өчен генә икенче сортлы большевик итеп күрәселәр. Кайберәүләрне хәтта үз-үземне ышандырасылар килә. Ә мин килешмим. Чөнки алай түгел икәнлегемне беләм. Бар шул әле бездә андый чир. Бик күп бәләләрнең башында империя чире, шовинизм чире тора. Кызганычка каршы. Владимир Ильич, бәхеткә каршы гади хезмәт ияләре, пролетариат һәм крестьяннар азат андый авырулардан. Казанны гына алыйк. Татар һәм рус эшчеләренең бирешә алмаслык һич нәрсәләре юк. Миңа калса, урындагы кайбер иптәшләр милли хисләрне капма каршы чәкештерүдән кызык таба кебек. Файда күрә. Иптәш Султангалиев сөйләгәннәрне миңа да үз җилкәмдә аз татырга туры килмәде. Үзара аңлашу, бер-беренең хәленә керү рухында барган әлеге әңгәмә байтак дәвам итте. Кремль ишек алдына чыккач та тәэсирләрен Вахитов белән уртаклашырга ашыкты Мирсәет. Молланур, синең белән күптәннән киңәшәсе килгән бер сорау бар бит әле миндә. Я. Әйт әле. Лозунг югарылыгына күтәрелгән пролетариат диктатурасы төшенчәсенә карашың ничек синең? Бу сорауны мин Ленинга да бирергә мәллә дип уйлап утырган идем. Дәшми калуың яхшырак булган. Маркс һәм Ленин хезмәтләрен укырга кирәк. Укыган барла ул. Соң, шандырмыйлармы? Шандыралар. Соң, әмма күңелдә канәгатьсезлек кала. Үзең уйлап кара, Молланур. Ни өчен дип әле бөтен хезмәт ияләренә азатлык китергән революцияне, яңа тормышны пролетариат диктатурасына чикләргә? Ә нигә пролетариат кына? Һәм нигә ул диктатура булырга тиешле? Соң, пролетариат революцион хәрәкәттә башлап йөрүче аңлы төп көчлә баса. Ничек шуны аңламыйсың? Беләм, аңлыйм. Соң, килешәм. Ярый.
Бездә татарларда бер кадәр пролетариат булсын да ди. Ә күп кенә күршеләребез төрки халыкларының зур завод, фабрикаларда бергә тупланып эшләүче милли пролетариаты юкламаса, алар нишләргә тиеш? Эшчеләр сыйрфын крестьяннарга каршы кую гына түгел, бер милләтне икенче милләткә каршы куюда булып чыга түгелмез. Ә без аңлый торып та, милли азатлык хәрәкәтенең нинди зур революцион көч икәнен искә алып җиткермибез түгел. Син күтәргән сорауларның күбесенә Ленин хезмәтләрендә җавап бирелгән. Ә калган өлешенә киләчәк җавап бирер. Нәрсә, Казанда иптәш Грасис белән бер чагыз пешмиме әллә? Каян алдың, мин алай димәдем. Сүз сөришеңнән, йөрәк тибешеңнән сизеп торам. Милләтләр эшләре буенча халык комиссарияты бинасы каршында аерылышталар. Вахитовның кирип шәйләп чыгарга чакыруыннан Мирсәет баш тартты. Кызы һәм хатынын сагынып килде ул Мәскәүгә, шулар янына ашыкты. Иртәгесен таң белән кайтыр юлга чыгасы бар иде. Кырау тимәс алсу гүлләр белән bir туган син белән тумыштан. Сидерәсең Рауза, кидерәсең, яралгансың ахры син уттан. Минем өчен күктән җиргә төшкән бәхетме син, яшен ташымы? Син булмасаң, белмим бу дөньяда, ияр идем кемгә башымны. Ак розалар торсын бер ягымда, син барында зәңгәр чәчәгем. Сүнмәс мәхәббәтең бар чагында, көрәш уты тынмас, яшәрмен. Күчтәнәчләр күтәреп, караңгы баскычтан күтәрелде Мирсәет. Үз гаиләсенә, үзенең газиз кызы һәм сөеп туя алмас Раузасы янына. Кияү, син икәнсең әле. Исәнлекме, саулыкмы? Исәнме? Исәнме би? Менә буларны читкәрәк алып куя әле. Ой, кызым. Менә ничек дә үскән бит минем кызым. Ох, минем кызым, кая муеннан ычкындырып тора әле. Менә мин сиңа нинди курчак алып кайттым менә. Тәти курчак. Бик тәти. Сиңа кызым, сиңа. Менә сиңа кремль күчтәнәче. Менә. Булар әби, Рауза белән сиңа. Рәхмәт инде кияү. Ярый кияү. Ярар, аш су әзерлим инде. Рауза иде юкмы ни? Әнием ружьёга китте. Ружьё янына. Сабый. Доктор Аруджиевна шулай дию. Не кияү. Рауза гел нервларыннан зарлана бит. Доктор Аруджиев янына киткән иде. Теге Баку врачы түгелдер бит? Анысын кем белә инде? Адресларын белмисең соң? Номерларын белмим кияү. Ни, бездән ерак түгел бугай.
Теге чакта син безне алып барган кызыл кибет янәшәсендә түгел микән? Ярар, әби. Мин Раузаны каршыларга барыйм әле. Китмә. Хәзер, кызым, хәзер. Әниеңне генә алып кайтам. Сез язучы Ринат Мөхәммәдиевның «Сират күпере» дигән романы буенча эшләнгән радио тамашаның икенче өлешен тыңладыгыз. Сценарий авторы Әхмәт Рәшид. Рольләрне башкардылар: Мирсәет Солтангалиев, Ринат Таҗетдин, Рауза хатыны Дания Нурлы, Раузаның әнисе Асия Гали, Сталин Фәниз Җиһаншин, Ленин Наил Дунай, Мулланур Вахитов Ирек Бахман, Гаяз Исхакый Илдус Әхмәтҗан, Зәки Валиди Халим Җәләй, Галимҗан Баруди Әнвар Гыбайдуллин, Садры Махсуди Идрис Мәсхуд, Ильяс Алкин, Юнус Сафиулла, Якуб Шанышев, Илдар Хайруллин, Кари Грасис, Николай Юкачев, Яков Шейкман, Илтизар Мөхәммәдгали, Саид Галиев, Марсель Жаббар, Куйбышев, Мансур Ибрахим, Минжинский, Харис Төхвәтулла, Аруджиев, Фәрит Мәмәш, Берия, Илдус Фәиз, Айрат Арслан алып барды. Радио тамашаны эфир өчен режиссер Әлфия Гыйләҗи, тавыш операторы Асия Бикбау, мөхәррир Рөстәм Акъегет әзерләде. Аның дәвамы иртәнге сәгать 10-да яңгыраячак. Бүгенге әдәби-драматик тапшыруларыбыз шушының белән тәмам. Казан сөйли. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Башкалабызда көндезге сәгать 10. Сез Татарстан радиосы тапшыруларын тыңлыйсыз. Әдәби-драматик тапшыруыбызны башлыйбыз. Хәзер без сезнең игътибарга язучы Ринат Мөхәммәдиевның «Сират күпере» дигән романы буенча эшләнгән радио тамашаның 3нче өлешен тәкъдим итәбез. Сценарий авторы Әхмәт Рәшид. Рольләрне башкаралар: Мирсәет Солтангалиев, Ринат Таҗетдин, Рауза хатыны Дания Нурлы, Раузаның әнисе Асия Гали, Сталин Фәниз Җиһаншин, Ленин Наил Дунай, Мулланур Вахитов Ирек Бахман, Гаяз Исхакый Илдус Әхмәтҗан, Зәки Валиди Халим Җәләй, Галимҗан Баруди Әнвар Гыбайдуллин, Садры Махсуди Идрис Мәсхуд, Ильяс Алкин Юнус Сафиулла, Якуб Шанышев Илдар Хайруллин, Кари Грасис Николай Юкачев, Яков Шейкман Илтизар Мөхәммәдгали, Саид Галиев, Марсель Жаббар, Куйбышев, Мансур Ибрахим, Минжинский, Харис Төхвәтулла, Аруджиев, Фәрит Мәмәш, Берия, Илдус Фәиз. Айрат Арслан алып бара. 1999 елда әзерләнгән бу радио тамашаның режиссеры Әлфия Гыйләҗи, тавыш операторы Асия Бикбау, мөхәррире Рөстәм Акъегет. Көннәрнең берендә Мирсәеткә ашыгыч хәбәр китерделәр. Анда аңа кичекмәстән Мәскәүгә килергә кушылган иде. Аның өчен бу көтелмәгән хәбәр түгел. Һәлак булган Мулланур Вахитов урынына нәкъ менә аны куясыларын бик күпләр белә. Мирсәетнең дә киеренке бер көтү белән яшәгән көннәр иде. Чөнки җаны ашкынып торса да, аягы тартмый иде ул тарафка. Гомеренең иң авыр һәм катлаулы сәгатьләре шул кала белән бәйләнгән бит.
Мирсәет абый, мин бит әле сезгә хат та китердем. Ә сез күтәрелеп тә карамыйсыз. Кызларга күз салмас булдыгыз соңгы араларда. Хат? Кая китер әле? Нинди хат? Зәңгәр тышлы конвертны кулына алгач та, йөрәге жу итеп куйды Мирсәетнең. Кемнән икәне конвертта күрсәтелмәгән булса да, язуыннан беренче хәрефеннән үк таныды ул аны. Исәнме, Мирсәет? Исәнме, Мирсәет? Хат көтмәгәнсеңдер, әлбәттә. Әмма язмый булдыра алмыйм. Сине югалту ни икәнне хәзер генә белдем. Авыр миңа, бик тә авыр. Үз бәхетемнең кадерен белми ышынганмын, сикренгәнмен икән. Терсәкне тешләү мөмкин түгел инде. Бер кискән икмәк кире ябышмый. Тәнем хыянәт иткәндә дә, җаным синеке. Җаным синең белән булган. Синең дә ничек яратканыңны белә идем. Гафу сорамыйм. Кичерә алмасыңны беләм. Сагынам, Мирсәет. Юксынам. Әмма күзеңә күренергә ярамаганлыкны да беләм. Барын да уйладым. Мин китәм, Мирсәет. Кайда икәнлекне үзем дә белмим әлегә. Әмма бик еракка китәм. Һәм һич кайчан сине борчымаска, юлыңа аркылы төшмәскә, күзләреңә чалынмаска вәгъдә бирәм. Рәсидә минем белән булыр. Аның өчен борчылма. Кыз балага әни кирәк. Үз әнием бу кайгыны күтәрә алмады. Аны җирләдем. Хуш, бәгырем. Хуш, минем бердән берем. 1918 ел августның 20 көне. Рауза. Мәскәү елгасының аргы ягында зур таш күперне чыккач та, сул якта Кремльгә каршы салынган бер яңа йорттан фатир бирделәр Мирсәеткә. Ул баш аягы белән зур дәүләт эшләренә кирип чумды. Көн сайын диярлек Сталин белән очраша, озак кына әңгәмәләр корып, фикерләшеп, бәхәсләшеп утырырга туры килә аңа. Революция һәм ил язмышы турында гына түгел, көндәлек шәхси тормыш мәсьәләләрендә дә ачынып китеп сөйләшкән чаклары була. Сиңа өйләнергә кирәк хәзер. Юкса үз-үзеңне кая куярга? Кая барып бәрелергә белмисең? Шулай да бит. Әмма ул турыда уйларга да куркам. Кемеләкте шуңа өйләнеп булмый бит. Мәскәү татары белән тулган. Кызлары берсеннән берсе чибәр. Ике дә уйлап торма. Бер авызың пешсә, өреп кабасың дигән сүз бар бездә. Кемеләкте шуңа өйләнеп булмый шул, иптәш Сталин. Ә мин сиңа халык комиссариаты һәм үзәк комитет исеменнән киңәш бирәм.
Сузмасқа. Үйленерге. Әмені қонаққа шақырырсың. Татар тойында бір де болғаным yok. Рахим етіңіз. Мирсәйит Хайдаргалиевич, сізні битләрін сақалмайық басқан ниндидер бір сәйір иптәш сұрай. Мұсафир болса керек. Өзінің кім болуын әйтмей. Нәрсә дейім? Кірсін ме? Кірсін, кірсін. Зәки әфәнді деймі? Әйе, нақ өзі. Сталин жоқ екен, сенің янда отырып шығайым әлі біраз. Иптәш Сталин жоқ шол. Аның ішләрін мына миңа yüklәділер. Әйдік, түрден ұзығы Зәки әфәнді. Соңғы вақыттан ішләптір, сирәкләдігіз? Сирәкләу гына түгел, табанны ялтыратыр вақыт жетті. Сөйләгіз, бәлки мен ярдәм ете алырмын. Анысын мен білмеймін енді. Сіздің Зәки әфәнді сөйләшәсіз сүзләр байтақ. Қайсыннан башлы екен соң? Әллә юлдан келген кіші боларақ башта шейләп алабызмы? Рахмат. Шәй ішкен барла ол. Соң тыңлайм алай болса, Зәки әфәнді? Алдадылар бізні. Алдадылар. Сөзләрінде тұрмадылар. Ленинда, Сталинда икі шабата бір кем болып шықтылар. Өзлеріне керек шақта таулар вағда еттілер. Қазір ана шүпкәді санамилар біздің ешілеріні. Ялғышмайсызмы, Зәки әфәнді? Андай ғомумиләштірулер ясарға ашықмағыз. Мен оларға шандым. Суғышшыларымны бердім. Колчакны қудық. Партияларына кірдім. Не сұрасалар шуны ішләдім. Олар автономиялы деген сөз білән алдадылар. Үзеге сұрадыңыз. Үзеге істіләдіңіз еш, Зәки әфәнді. Мені тыңламадыңыз. Бір үзіліксіз аяқ шалу, таяқ тығу болды шығылыңыз. Yok, tayaq tıkmadım men. Benim ışanğanım şol idi, Mirsayit. Сөйләгіз. Зәки әфәнді, сөйләгіз. Сіз ол ғайыптан енді еш қайшан арын алмассыз. Татар білән башқұрт арасында сіз зан ясап қалдырдыңыз. Түгілі. Занны аны бітіріп те бұла. Білмейсің шол. Сенің қаршыда башқа зор ғайыбым бар. Нәрсе ол тағын? Мен бит Сталин қошқан шашадым бұларына. Нәрсе? Кіші Башқұртстанда аның қошуы бойынша мұны? Йоқла. Кіші Башқұртстан ол менің кіші ұлым кебек. Демәсін ама. Соң шолай болғай. Хатырыңда ма? Осыған ел ақырында күншығыш коммунистларының құрылтайын ұздырдыңыз. Башқұртстан вакиллері сенің тәқдимге тауыш беруден менің қошуым бойынша баш тартты. Мина мұны Сталин өзі қошқан еді. Политбюро отырышы білән дә шуны қал. Аңладың менде. Бик зор хата ясағансыз. Білән, Мирсайит. Шуңа күрә дә сенің қаршында ғайыбым зор. Мен анысы ғафу да итәрмен. Әміне халық қаршындағы. Ғұмырге бір ана балаларыдай ғұмыр кешірген татар білән башқұрт алдындағы хата ғафу итілерме. Мен бит ихлас күңілден ышанған едім, Мирсайит. Кіші Башқұртстан
башқұрт қауымын сақлап қалуның бірден бір жолы деп ойлаған едім. Иген егіп, киек жәнлік атып, алтын сатып иплігіне яшатасым, данын көтересім келген еді башқұртларының. Болмады шол. Алдадылар. Башқұртстан бар, Зәки әфәнді. Нихаят міне Татарстан да иғлан етілді. Кеше Татарстан. Әйе, шулай келіп шыға. Кеше Башқұртстан, кеше Татарстан. Исемігіне республика ишалармын. Тігілай итме, бұлай итме. Бір құқықың болмасын. Автономия шул боламы? Көз бояуғына ишол. Сіз шуңарға ұмтылдығыз бит, Зәки әфәнді. Битарлама мені Мирсайет. Бұлай да бек ауыр мені. Мен бұл рауышлы қол қошырып, көзге түтін жібәруші Ленин Сталинлардан мәрхамет күтіп ұтыра алмайын. Нешлейсің бит, Зәки әфәнді? Ғұмыр кешіру сират көпірі шаузу демеслер иданы. Біздің бәлки шул көпірден ұзған мәлібіздір. Біз сенің білән әна шул қылдан нішке, қылыштан өткен сират көпірінің қыл ортасында қазір. Ол көпірні бәлки біз ұзад алмабыз. Халқыбыз ол көпірні ертәмі соңма бір кешерге тиіштірмейді. Башқұрт білән Қозақ Қырғыз арасына Урыс үлкесі ясап, кереті құрыға жиналар ішені. Ата-бабадан келген ортақ далаға хужа болырға екен есеплері. Түркістанға қашып, яңа күреш башларға мәлі. Сталинға да шул сұрауны беруге жиынған едіңіз бе? Жоқ, аңа Уәлиди керек түгел енді қазір. Уәлиди өз жырын жырлады. Мен аның көзіне қарар үшін келген едім. Ұшыратсам да сөз айтмас едім, көзіне гіне қараған болар едім. Оңайсызланыр едім екен. Ұяты бар ма екен? Yok білән маташмағыз, Зәки әфәнді. Не кеңеш етесің соң алайса? Білмейм, Зәки әфәнді. Өзіңе қара. Яяр. Кеттім әлі мен. Бір-екі күннен Кавказдан әйләніп қайтқан Сталин Мирсайиттан қат-қат Вәлидині сұрап аптыратты. Табарыға керек. Аны қолдан ышқындырырға ярамай. Мә, оқы. Уфадан келген телеграмма. Ашығыш рәвіште жер тишігінен болса да табуыбызны өтінәлер. Халық тәләп ите. Пролетариат тәләп ите. Аның ише милләтшіні үз қолы білән дә сатарға әзір. Кім білейін аның қой екенін? Сізге ярдәм ете алмам шул, иптәш Сталин. Біз аны табарбыз. Тиешлі жазасын да берербіз. Алло. Әйе мин. Сталин.
Иптәш Сәйетғалиевны шақырығыз. Мин Сұлтанғалиев кабинетында. Айы, мында кірсін. Хәзір үк. Иптәш Сталин кірерге рұқсат ма? Айы, кірігіз. Отырығыз. Сұлтанғалиев иптәш. Сәйетғалиев иптәш. Икегіз де иптәш. Өзара иптәш түгелсіз. Бірігіз Сұлтан, бірігіз Сәйет. Икегіз де Ғалиев. Туғаннар мәлләсіз. Тарихшылар бутап ертірәл өзігізні. Димәк, Сұлтан білән Сәйет килешмиләр. Сәйет икмәк зиған. Сұлтан ышатмаған. Сәйет баш бирмәгә. Сұлтан іштән қуған. Хикәйет қызық килеп шыға бит әле. Мир Сәйет. Хикәягез қызық, иптәш Сталин. Әмма хақиқат башқачарак. Һәм күпкә җитдирәк. Ул партия политикасын аңламый. Революция язмышы түгел, татар мужигі қадірлерәк аңа. Кабаланмый гына. Ипләп кенә сөйләгез, Сәйетғалиев иптәш. Мин партия солдаты. Мин партия кушканны үтәдем. Революцияга икмәк кирәк булганга. Авылларда җыен җыеп, тапшырыр икмәге булмаган кешеләрне сәгатьләр буе тезләндереп торырга да партия куштымы? Тезләнсә, алар Совет хакимияте алдында баш иде. Шуннан нәрсә булган? Балалары, хатыннары карап торганда, мужикларның штаннарын салдырып шомпол һәм таяклар белән кыйнарга да партия куштымы? Аның каравы яшергән җирләреннән янчып икмәк табып китерделәр. Ирләрен коткарасы килгән хатыннар, аталарын кызганган балалар икмәк ташыды. Сабыйлар авызыннан үсеп алынган икмәк. Арчада бер юлы 30 крестьянның башын чауып издерү нигә кирәк булды? Гыйбрәт өчен. Арчаларга ул гына аз әле. Аның каравы 2 улау икмәк төяп узаттык. Тамактан изеп шәшүлеккә дип сакланган икмәк бит ул. Аннан чистайда ниләр майтардык? Мин түгел, иптәш Сталин, мин түгел. Тройкалар. Аларга Мәскәүдән кушылган. Бер чистай иязендә 600 крестьянның башына җитүдә партия өченме? Крестьян түгел. Үлчәп сөйләшегез, Мир Сәйет иптәш. Кулаклар иде алар барысы да революция дошманнары. Мишәрләр алар, мишәрләр иптәш Сталин. Мишәрләр барысы да кулак. Үзе дә мишәр булганга яклый ул аларны. Революция солдаты. Кем ул мишәр? Мишәрләрме? Мишәрләрме? Мишәрләр шундый татарлар алар, иптәш Сталин. Татарларның үткеннәре, елгырлары, усаллары ул мишәрләр. Әйтик, иптәш Троцкий кебекләре. Татарның иптәш Троцкий кебеге. Иптәш Сұлтанғалиевны Троцкий белән шахмат кына берләштерми икән. Димәк... Иптәш Стасовым. Алло.
Елена Дмитриевна, миңа иптәш Ленин белән сөйләшергә кирәк иде. Бик ашыгыч. Иртәгә? Иртәгә соң булуы бар. Әйе, тыңлыйм. Ни әйтергә телисез? Владимир Ильич, мин әле генә Идел буеннан, Татарстаннан йөреп кайттым. Татарстанда хәлләр зарланырлык түгел дип беләм. Ничек анда? Миңа сөйләгәннәр дөрестер бит? Түгел, иптәш Ленин. Сезгә дөрес булмаган информация җиткерелгән. Идел буенда ачлык, иң куркынычы Татарстанда. Ничек? Әле миндә бер атнашымасы элек кенә Татсавналком рәисе Сәйдгали булган иде. Ул зарланмады. Кирәксә, тагын икмәк табарга вәгъдә бирде. Минем аңа ышанмаска хакым юк. Сәйдгалиев хәзер Совнарком рәисе түгел. Иптәш Ленин, быел Татарстанда ачлыктан 40 меңнән артык кеше үлгән. Ашыгыч ярдәм күрсәтмәсәк, ачлык корбаннары 100 меңнәргә, миллионга җитәчәк. Мужикның шәшәренә орлыгы юк. Мин берни аңламыйм, Солтан Галиев иптәш. Кем хаклы түгел монда? Әле бит Самарага икмәк сатырга тиеш идалар. Самарага икмәк сатылмаячак, Владимир Ильич. Чөнки икмәк юк. Татсавнаркомның яңа рәисе Мөхтар белән сөйләштек. Җаваплылыкны мин үз өстемә алам. Аңламадым. Берни аңламадым. Ничек инде булмаган икмәкне бар дип була. Икенчедән, хезмәт һәм ил иминлеге советы карарын үтәмәскә дә хакыбыз юк. Иртәгә минем яңа кирәшләрем. Мин Стасовага әйтәрмен. Килештек, Владимир Ильич. Иртәгә сәгать 10-да мин сездә булачакмын. Яхшы, иртәгә кадәр. Сау булыгыз, Владимир Ильич. Мен 1923 елның 23 гыйнварында партия губерния комитетларына бик тә яшерен дигән гриф белән Политбюро һәм Үзәк комитетның оештыру бюросы исеменнән циркуляр җибәрелә. Анда Ленин авырый, хәле яхшыдан түгел. Ул инде Политбюро утырышларында катнашмый, беркетмәләр белән дә танышып бармый. Аңа хәтта газета укуда тыелган. Кайбер фикерләрен язып бару өчен көндәлек сыман нәрсә генә алып барырга рөхсәт бар. Шул язмаларының кайбер фрагментлары матбугат битләрендә урын ала. Димәк, аларны хаста кешенең язмалары дип кенә кабул итәргә кирәк дигән сүзләр бар. Шул рәвешле вафат буларына нәкъ 1 ел элек Ленин политик көрәш мәйданыннан читкә тәрелә. Партия һәм совет җитәкчеләре арасында үзара ыгы-зыгы, төркемнәргә бүленү, урынсыз бәхәсләр куерганнан куера бара. Нәрсә инде бу иптәш Сталин? Ниндидер ыгы-зыгы китте. Бер нәрсә төшенмим. Беләсең киләме? Кресло өчен сугышалар. Менә нәрсә. Халык турында кем кайгыртыр? Эшче крестьян мәнфәгатен кем кайгыртыр? Халыкның да түземлеге бетүе бар ич. Шуның белән ни димәкче буласың? Халык массаларының революциягә ышанычын ныгытырга вакыт дим. Сугыш белән ачлыктан башканы күргәне юк ич әле аның. Тарих көрәштән гыйбарәт Мирсәет. Революция тарихы киеренке көрәш шартларында гына язылачак. Социализм өчен көрәш башлана гына әле. Ансы белән мин килешәм. Әмма дөнья революциясе ясарга алынган иптәшләренең кресло өчен, хакимият өчен көрәшеп гомерләрен заяга үткәрүләрен аңламыйм. Син дә бит кул кушырып кына утырмыйсың. Солтан Галиев
иптәш айрыша активлашты дигән хәбәрләр йөри. Аңламадым. Не әйтергә теләвегезне аңламадым, иптәш Сталин. Аңламадыңмы? Әллә аңламаганга салышуыңмы? Шулай кырыс каравыгызның сәбәбен аңламадым, иптәш Сталин. Аңламасаң, аңлатабыз аны. Тыңлыйм. Иң элек Политбюро фикеренә шик салып, партия лидерына каршы сөйләргә кем кушты икән Солтангалиев иптәшкә? Аңламадым. Владимир Ильич Аурый, Солтангалиев иптәш. Ә син аның саташып язган әйберләрен түземный коммунистлар арасында пропагандалап йөрисең. Политбюрода синеңчә наданнар утырамы? Ильичнең ул хезмәтләренә минем үз карашым бар. Минем фикерем чынлап та сезнекенә капма-каршы. Әмма үз фикерләрем белән уртаклашырлык кына хокукым бар дип беләм. Ләкин мин котку таратмадым. Ни бары фикер уртаклаштым. Атның ялына ябышырга өлгермәгәч, койрыкка үрелүдән файда юк. Шуны онытма. Икенчедән, Советларның явыз дошманы Зәки Вәлиди белән элемтәдә торасың диләр. Монысын ничек аңларга? Диючеләрдән сорарга иде, иптәш Сталин. Менә, ука. Син язгансың бугай. Кеше хатын уку яхшы түгел, иптәш Сталин. Синең хатмы? Әйе, минеке. Ләкин ул хат сезгә адресланмаган. Һәм гомумән аны кулга төшерү һәм уку сезгә нигә кирәк булды? Генсекның башка эшләре дә аз түгелдер ич. Бу миңа түгел. Революция өчен, партия өчен кирәк. Кем белән? Зәки Вәлиди белән элемтәгә керергә. Вәлидине дошман ясаган, тарих сукмагыннан адаштырган кешеләр бар. Сез аларны яхшы беләсез. Вәлидинең басмачлар арасында булуы безнең хата. Син нәрсә? Солтангалиев, авызың ни әйткәнне колагың ишетәме? Бик белеп сөйлим, иптәш Сталин. Зәки Вәлиди советларга каршы түгел иде. Хәтерлисездер. Безгә ышанып, үзе килде. Әмма аны алдадылар. Зәки Вәлиди белән элемтәгә чыгуым совет дәүләтенә зыянга түгел, файдага гына. Димәк, социализм идеяләрен тарату өчен шифрлы язу кирәк булган. Шифр түгел ул. Хат саф татар телендә, безнең үз графикыбызда. Минем берәүгә дә грузин графикасында хат язганым булмады. Чөнки ГПУ органнарыннан яшерен эшем юк. Ә сиңа яшерергә кирәк булган. Ялгышасыз. Үз милләттәшем белән ана телендә сөйләшү минем шәхси эшем. Инде мине тыңла. Беренчедән, Үзәк комитетта һәм политбюродагы сөйләшүләрне дөньяга чәчкәнсең. Икенчедән, басмачылар хәрәкәте җитәкчеләренең берсе булган Зәки Вәлиди белән элемтәгә кергәнсең. Өченчедән, Совет дәүләтеннән һәм Коминтерннан яшерен рәвештә чит ил агентлары белән... Бусы инде ялган. Таҗи Бакши һәм Җәләл хакында ни диярсең? Алар бит икесе дә коммунистлар, иптәш Сталин. Таҗи Бакши Иран коммунисты, ә Җәләл Төркиядән. Коммунистлардыр бәлки. Әмма төрекләр. Ә төреккә ни булган? Мин үзем дә төрки халык вәкиле. Димәк, бу хәбәрдә дөрескә чыга. Җинаятеңнең монысын да танысың алайса. Сезгә беренче генә әйтүем түгел. Көнчыгыштагы милли азатлык хәрәкәтенә
үз карашым бар минем. Ул хакта Ильичка да, Троцкийга да аңлатканым бар. Кызганыч, бер кезде ул тәкъдимне чынга алмады. Социализмның җиңүе өчен безгә шәрык илләренә йөз белән борылу зарур. Көнчыгышта, колониаль изелүдән йончыган илләрдә революцион шартлар өлгереп җиткән. Әлеге форсатны ычкындырсак, төзәтеп булмаслык хата ясарбыз. Матур сайрыйсын сайравын. Әмма Кырым Республикасының наркаюсты Фирдәвес белән яшерен һәм серле хат алушуларын гына ничек аңлатырсың? Сез мине гаҗәпләндерәсез, иптәш Сталин. Бәлки хатыным белән урын өстендә ятканда сөйләшүләремдә кемнедер кызыксындырадыр. Кирәксә, аларын да кулга төшерербез. ГПУ органнары барында ишетеп күреп торырга тиеш. Ут белән шаярасың, Мирсәет. Якын күреп әйтәм, Мирсәет. Бу очракта үзеңне ГПУдан саклап калырмын. Әмма киләчәктә... Рәхмәт инде кайгыртуыгызга. Ләкин ГПУның большевиклар өстеннән күзәтчелек итүе кемгә кирәк булды? Бу дөньяда һәр нәрсә тикшерелергә тиеш. Алла да бит. Әнә, сакланганны гына саклыйм дигән. Аңлады бит, Сталин. Совет дәүләтеннән яшерен эшем юк, үзегез беләсез. Киңәшләрегезне истә тотырга тырышырмын. Тырыш. Әле 1922 елның 2 яртысында ук турыдан-туры Сталин кушуы буенча ГПУның көнчыгыш бүлегендә Мирсәет Солтангалиев өстеннән эш кузгатылган һәм инде күзәтү оештырылган була. Әлеге соң дәрәҗә яшерен эшне башкарып чыгу Петерска йөкләтелә. Гомуми күзәтүчелек вазифаларын оператив идара начальнигы Минжинский башкара. Дистәләгән яшерен агентлар җиңсезганып эшкә керешә. Әләк һәм ялалар белән калын папкалар тутырыла. Иптәш Минжинский, әзерме инде сез? Кәгазьләр байтак җыелды, иптәш Сталин. Кулга алу өчен нигез бармы? Җитәрлекме компромат? Белмим шул, иптәш Сталин. Мәгълүматлар байтак. Әмма аларның чынлыгын раслау җиңел булмаячак. Үзең ышанасыңмы соң? Әйтүе кыен, иптәш Сталин. Урынсыз яла ягуга охшаганнары, шиклеләре байтак күренә. Соң алайса, эшләгез? Партияның 12-нче съезды тамамланганның 2-нче көнендә Солтангалиевны Сталин чакыртып алды. Керегез. Утырыгыз. Ничек инде синең хәлләр? Төркиягә качарга ниятлисең диләр. Дөресме шул? Минем үз ватаным бар. Мин берәүдән дә качарга җыенмыйм, иптәш Сталин. Мин дә шулайдыр дип уйлыйм. Сезгә берәүнең дә янаганы юк.
Моның өчен сәбәп тә күрмим. Иптәш Сталин, беләсезме? Илдә һәммә милли низакка киртә куярга кирәк безгә. Бу эшне иртәгәге көнгә калдыруда минемчә ярамас. Килешәм. Кирәк. Кирәкнең шамасы юк. Әмма ничек? Менә без монда бер проект әзерләгән идек. Бу озак еллар дәвамында тупланган тәҗрибә нәтиҗәсе. Әзер проект дисең инде алайса. Ярар. Калдырып тор. Танышырмын. Төзәтмәләргә тәкъдимләргә юл ябык түгел. Үзегез беләсез, мәсьәлә бик җитди. Әйе, җитди. Әлбәттә төзәтмәләр кертәсе булыр. Тагын бер 10-15 көннән очрашырбыз. Димәк, 10 көн. Әйе, 10 көн. Ашыктыра да алабыз әлбәттә. Мин түзәргә өйрәнгән, иптәш Сталин. Көтәрмен. Ярар. Карарбыз. Бір 1923 ел майының 4-нче көне иде. Көн кичкә ушып килгән бер мәлдә аны үзәк контроль комиссиясына, Шкирятов кабинетына чакырттылар. Анан да яңалык көткән булып чыкты. Бүлмәдәгеләрдән аңа Минжинский гына таныш иде. Ул аны-моны уйламаган мизгелдә артта турып калган ике адам көтмәгәндә Солтангалиев өстенә ташландылар. Кулларын кайырырга кирештеләр. Тик Мирсәет алар кулыннан бик тиз шуып чыкты. Ялт кына аркасын стенага терәп, кабурасына үрелде. Сөлгенмәгез. Башыгыз ике булмаса, коралга тотынырга уйламагыз. Гайрәтле кеше син, Солтангалиев. Нәрсәгә нигезләнеп? Кем буйрыгы белән кулга алырга җыендыгыз мине? Үзәк контроль комиссиясенең партколлегиясе карары нигезендә. Таныша аласыз, рәхим итегез. Бу бит копия. Аның дөрестлеген кем раслый ала? Мин раслый алам. Иптәш Куйбышев? Мин сезгә иптәш түгел. Менә монысы оригиналга. Сез партия һәм советларга каршы элемент буларак кулга алынасыз. Гаепле булуымны раслыйсыз икән. Богауны да үз кулларыгыз белән салыгыз алайса. Иптәш Минжинский, богау салыгыз да алып китегез үзен. Юк инде, юк. Мондый карарга кул куюдан җирәнмәгәнсез икән. Богауны да үзегез кидерегез. Минжинский, алыгыз үзен. Юк инде. Кулга богауны үзәк комитет секретаре иптәш Куйбышев үзе салсын. Минжинский, алып китәсезме юкмы? Без төрмәдә түгел, иптәш Куйбышев. Үзәк комитет бинасы бу. Тавыш чыгару сезнең файдага түгел. Мин көтәм. Без корал куллана алмыйбыз, иптәш Куйбышев. Солтангалиевның үҗәтлеген беләсез. Бәлки, чыннан да ул теләгәнчә кирәктер. Ярар. Теләгең шул гына икән, рәхәтләнеп мин кидерәм иптәш Солтангалиевкә богауны. Солтангалиевның кулга алынуы турындагы хәбәрне Сталинга Валериан Куйбышев үзе җиткерде. Гайрәтле икән татарин. Минжинский бер пичмакка пысты, егетләре идәндә тәгәрәшә.
Җаваплылыкны үзем алырга туры килде. Тик менә җаным тыныч түгел. Ни булды җаныңа? Солтангалиевнең яклаучылары күп, иптәш Сталин. Телеграммалар ява башлады, үзлексез шалтыраталар. Авам сүзеннән өстен буларга кирәк. Полководец. Политбюро әгъзалары арасында да мөгез чыгаручылар табылыр. Троцкий мәсәлән, Зиновьев, Бухарин. Аларга исең китмәсен. Төркләр бу эшне зурга җибәргә җыена дип ишеттем. Иран һәм Һиндстан матбугатында да аның исемен төрләндерәләр икән. Төрләндерсеннәр. Французлар, инглизләр дә кызыксын әнә. Минем үземә шалтыраталар. Димәк, без дөрес эшләгәнбез. Сез хаклы, иптәш Сталин. Әле бүген беләсезме, кемнәр килде минем янга? Әйе, тыңлыйм. Төркия илчесе Мөхтәр бәй килгән. Үзе генә түгел. Беренче урынбасары Әзиз бәйне дә иярткән. Нинди йомыш белән дип уйлыйсыз? Тыңлыйм, иптәш Сталин. Төрек җәмәгатьчелеге исеменнән Солтангалиевны азат итүебезне үтенәләр. Аның язмышы белән Мустафа Кемаль патша үзе кызыксына икән хәтта. Менә кемнең кулына беләзек кидергәнсез, иптәш Куйбышев. Әйе, аңлашыла. Солтангалиев махсус кагазы ул. Ишеткәнем бардыр шундый кагаз турында. Аны яклап хат җибәргән, тавыш күтәргән һәммә кеше партия һәм халык дошманы. Без шул рәвешле аның үзен генә түгел, тышкы һәм эчке дошманнарыбызны да ачыкларбыз. Татарлар арасында аеруча күп советның дошманнары. Әйе, ачыкларга кирәк ул дошманнарны. Менә сез ачыкларсыз аны, иптәш Куйбышев. ГПУ ачыклар. Миннән җитәр, иптәш Сталин. Мин былай да аңа бугау кигезгән кеше. Димәк, куркасың инде алайса. Курыкмыйм, иптәш Сталин. Үзәк комитет секретарына килешерме дим? Менә нәрсә. Урыннардагы партия һәм совет җитәкчеләреннән күмәк хатлар килә башлады. Һәммәсе дә милли республикалардан. Моны туктатырга кирәк. Әнә, республика җитәкчелеге тулы составында нота җибәргән. Политбюро исеменә. Ни җитми үзләренә? Татар башкорт өчен, Төркстанлылар һәм казак өчен, берыштан башка вак милләтчеләр өчен җанын бирергә әзер иде ул. Бугазга бугаз килеп чәйнеште. Россия коммунистлары өчен бу кирәк идеме? Хикмәт менә нәрсәдә. Гаҗәп халык бу татарлар. Һич тәртә арасына тыгам димә үзләрен. Менә, мин сезгә нәкъ шундый бурыч йөкләргә җыенам да. Тәртә арасына тыгарга һәм авызлыкларга кирәк үзләрен. Масаймасыннар. Юкса, грузин коммунистларыннан да булайрак азындылар. Янәсе, аларда октябрьгә кадәр үк партияга кергән большевиклар бар. Әйе, тәртә арасына тыгарга. Политбюрода менә мондый карар үткәрергә кирәк. Бер-ике атнадан барлык милли төбәкләрдән җаваплы хезмәткәрләрне җыярга һәм Солтангалиевны фаш итәргә. Бу эшне оештыру һәм башкарып чыгу сиңа йөкләтелә, иптәш Куйбышев. Фаш итү өчен дәлилләр кирәк, иптәш Сталин. Әлегә алар аз.
Сылтанғалиев законны яхшы белә. Аларны ул шундук кире кагачак. Дзержинскийның әлеге эшкә катышмавыннан ук аңладым мин моны. Ленинның да хуплау ихтимал. Ленин юк инде ул. Син аны юк дип сана. Ә Сылтанғалиев төрмәдә, сак астында. Куллары богаулы. Һәм ул богауны иптәш Куйбышев үзе салган. Докладтан дәлил таләп итүче булмаячак. Ышандырырлык итеп сөйләү һәм гаепләү генә сорала сездән. Аңлыйм, иптәш Сталин, аңлыйм. Ә соң мин татарларның төп дошманына әйләнмәмме? Татар бөтен Россия буйлап таралган. Юкка шүрләмә. Шул эшне башкарып чыксаң, киресенчә, татарлар өчен син күренекле шәхескә әйләнәсең. Казандагы үзәк мәйдан аның исемен түгел, синең исемне йөртер. Татарстандагы шәһәрләргә, авылларга, заводларга бирелер исемең. Куйбышев исеме татарның тешләренә керә торган булыр. Кызыкмы? Син беләсең. Мин буш сүз сөйли торган кеше түгел. Сүземдә тора беләм. Сылтанғалиев эше каралачак махсус киңәшмәгә 2 көн кала, Сталин үз янына Минжинскийны чакыртып ала. Сөйлә. Дәлилләрегез җитәрлекме? Документлар әзерме? Икенче парламент эше йомгакланды. Игътибарга лаеклы документлар менә монда. Анысы үзегездә калсын. Миңа нәтиҗәләр кирәк. Сылтанғалиев гаеплеме? Гаепле, иптәш Сталин. Ул гаеп. Нидән гыйбарәт? Сезгә мәгълүм булганча, Көнчыгышка мөнәсәбәте, милли сәясәттә аның фикерләре партия һәм совет дәүләтенекеннән кискен аерылып тора. Моны җинаять дип билгеләп буламы соң? Әлбәттә, җинаять. Чөнки ул Төркстан һәм Казакъстанда мөстәкыйль республикалар төзү идеясе белән йөри. Тагын, дәвам итегез. Тагын Сылтанғалиев төрек, фарсы һәм әфганлыларның илчелекләре белән элемтәдә тора. Аларга нинди мәгълүматлар тапшыруы мәгълүм түгелме? Анысын белә алмадык, иптәш Сталин. Әмма Көнчыгыш илләрдәге хәлләр белән даими кызыксынганы исбат ителә. Кызыксынуны җинаятькә санап буламы соң? Әйе. Җинаять, иптәш Сталин. Чөнки ул үзенең килеп чыгышына якын милләтләр язмышы, ислам динендәге халыклар язмышы белән кызыксына. Тагын ни әйтерсең? Зәки Вәлиди белән элемтәгә омтылуы да исбат ителә. Омтылышны җинаять дип буламы соң? Кая омтыла бит, иптәш Сталин. Бу очракта ул совет дәүләтенең төп дошманнарыннан булган Зәки Вәлидигә чыккан. Максаты мәгълүм. Мөселман һәм төркиләренең бер-берсен үтерүенә чик кую. Аңлашылды. Ишкәнсез икән, ишәк шумарын.
Ничек бар? Шулай, иптәш Сталин. Ничек бар? Шулай ашыклау өчен мени ул, гапу. Сез дә бит хәзер дәүләт һәм партия органнарындагы кадәр кеше эшли. Нәрсә белән шөгыльләнәсез сез анда? Шул эшләр өчен утыртып буламы Солтан Галиевны? Шуны әйт син миңа. Утыртып булмый шул, иптәш Сталин. Солтан Галиевны бүген үк азат итәргә кирәк. Тагын 2 көннән Солтан Галиев эше буенча махсус киңәшмә узачак. Сез шуны онытмагыз. Ул партиядан чыгарылды. Партия һәм хөкүмәткә хыянат итте. Шул азмы? Аз түгел, иптәш Сталин. Бу зур җинаят. Ул кәгазьләрегезне Куйбышевка илтеп тапшырыгыз. Ул докладчы. Айыплымы түгелме икәнен ул ачыклар. Аның башын катырмагыз. Тагын менә нәрсә. Ялгышмасам, сез ГПУда көнчыгыш бүлеге ачкан идегез. Бер очтан Солтан Галиевның әшнәләрен дә хәтергә алмый ярамас. Аңлашылдымы? Аңладым, иптәш Сталин. Сез язучы Ренат Мөхәммәдиевның «Сират күпере» дигән романы буенча эшләнгән радио тамашаның 3нче өлешен тыңладыгыз. Сценарий авторы Әхмәт Рәшит. Рольләрне башкардылар: Мирсәет Солтангалиев, Ренат Таҗетдин, Рауза хатыны Дания Нурлы, Раузаның әнисе Асия Гали, Сталин Фәниз Җиһаншин, Ленин Наил Дунай, Мулланур Вахитов, Ирек Бахман, Гаяз Исхакый, Илдус Ахмәдҗан, Зәки Валиди, Халим Җәләй, Галимҗан Баруди, Әнвар Гыбайдуллин, Садры Махсуди, Идрис Мәсхуд, Ильяс Алкин, Юнус Сафиулла, Якуб Шанышев, Илдар Хайруллин, Кари Грасис, Николай Юкачев, Яков Шейкман, Илтизар Мөхәммәдгали, Саид Галиев, Марсель Жаббар, Куйбышев, Мансур Ибрахим, Минжинский, Харис Төхвәтулла, Аруджиев, Фәрит Мәмәш, Берия, Илдус Фәиз, Айрат Арслан алып барды. Радио тамашаны эфир өчен режиссер Әлфия Гыйләҗи, тавыш операторы Асия Бикбау, мөхәррир Рөстәм Акъегет әзерләде. Тамашаның ахыры бүген 13:10 яңгыраячак. Казан сөйли. 13:10. Әдәби-драматик тапшыруларыбыз дәвам итә. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга язучы Ренат Мөхәммәдиевның «Сират күпере» дигән романы буенча эшләнгән радио тамашаның ахыргы өлешен тәкъдим итәбез. Сценарий авторы Әхмәт Рәшит. Рольләрне башкаралар: Мирсәет Солтангалиев, Ренат Таҗетдин, Рауза хатыны Дания Нурлы, Раузаның әнисе Асия Гали, Сталин Фәниз Җиһаншин, Ленин Наил Дунай, Мулланур Вахитов, Ирек Бахман, Гаяз Исхакый, Илдус Ахмәдҗан, Зәки Валиди, Халим Җәләй, Галимҗан Баруди, Әнвар Гыбайдуллин, Садры Махсуди, Идрис Мәсхуд, Ильяс Алкин, Юнус Сафиулла, Якуб Шанышев, Илдар Хайруллин, Кари Грасис, Николай Юкачев, Яков Шейкман, Илтизар Мөхәммәдгали, Саид Галиев, Марсель Жаббар, Куйбышев, Мансур Ибрахим, Минжинский,
Харис Төхфатулла, Аруджиев Фәрит Мәмәш, Берия Илдус Фәйіз. Айрат Арыслан алып бара. Радио тамашаны эфир өчен режиссер Әлфия Гилази, тавыш операторы Асия Бекло, мөхәррир Рөстәм Ахунов хәзерләде. Солтанғалиев іші қаралашақ махсус кеңешмеге 2 күн қала, Сталин өз янына Минжинскийні шақыртып ала. Сөйле. Дәлилләрегез җитәрлекме? Документлар әзерме? Икенче парламент эше йомгакланды. Игътибарга лаеклы документлар менә монда. Анысы үзегездә калсын. Миңа нәтиҗәләр кирәк. Солтанғалиев гаеплеме? Гаепле, иптәш Сталин. Ул гаеп. Нидән гыйбарәт? Сезгә мәгълүм булганча, Көнчыгышка мөнәсәбәте, милли сәясәттә аның фикерләре партия һәм Совет дәүләтенекеннән кискен аерылып тора. Моны җинаят дип билгеләп буламы соң? Әлбәттә, җинаят. Чөнки ул Төркстан һәм Казакъстанда мөстәкыйль республикалар төзү идеясе белән йөри. Тагын, дәвам итегез. Тагын Солтанғалиев төрек, фарсы һәм әфганлыларның илчелекләре белән элемтәдә тора. Аларга нинди мәгълүматлар тапшыруы мәгълүм түгелме? Анысын белә алмадык, иптәш Сталин. Әмма Көнчыгыш илләрдәге хәлләр белән даими кызыксынганы исбат ителә. Кызыксынуны җинаятка санап буламы соң? Әйе. Җинаят, иптәш Сталин. Чөнки ул үзенең килеп чыгышына якын милләтләр язмышы, ислам динендәге халыклар язмышы белән кызыксына. Тагын ни әйтерсең? Зәки Вәлиди белән элемтәгә омтылуда исбат ителә. Омтылышны җинаят дип буламы соң? Кая омтыла бит, иптәш Сталин? Бу очракта ул Совет дәүләтенең төп дошманнарыннан булган Зәки Вәлидигә чыккан. Максаты мәгълүм. Мөселман һәм төркиләренең бер-берсен үтерүенә шик кую. Аңлашылды. Ишкәнсез икән, ишәк шумарын. Ничек бар? Шулай, иптәш Сталин. Ничек бар? Шулай ачыклау өчен мени ул, Гапу. Сез дә бит хәзер дәүләт һәм партия органнарындагы кадәр кеше эшли. Нәрсә белән шөгыльләнәсез сез анда? Шул эшләр өчен утыртып буламы Солтанғалиевны? Шуны әйт син миңа. Утыртып булмый шул, иптәш Сталин. Солтанғалиевны бүген үк азат итәргә кирәк. Тагын 2 көннән Солтанғалиев эше буенча махсус киңәшмә узачак. Сез шуны онытмагыз. Ул партиядан чыгарылды. Партия һәм хөкүмәткә хыянат итте. Шул азмы? Аз түгел, иптәш Сталин. Бу зур җинаят. Ул кәгазьләрегезне Куйбышевка илтеп тапшырыгыз. Ул докладчы. Айыплымы түгелме икәнен ул ачыклар. Аның башын катырмагыз. Тагын менә нәрсә. Ялгышмасам, сез ГПУда
Көнчыгыш бүлек ачкан идегез. Бер очтан Солтан Галиевның әшнәләрен дә хәтергә алмый ярамас. Аңлашылдымы? Аңладым, иптәш Сталин. Бик шау-шулы үткән ул махсус киңәшмә турында матбугатта шактый тәфсилле язылды. Кем нәрсә әйткәне, кемнең нинди хөкем карары тәкъдим иткәне бүгенге укучыга яхшы таныш. Берәүләр Солтан Галиевны атуны таләп итсәләр, икенчеләр аның революция өчен көчен кызганмавына, нәтиҗәле эшләвенә басым ясыйлар. Соңгыларының фикерләре дәлиллерәк була күрәсең. Эшнең кая кабрылуын төшенеп алган Сталин үзен инде Солтан Галиевны яклаучы итеп күрсәтергә тырыша. Аны азат итәргә тәкъдим ясый. Тагын берничә көннән политик эшчәнлеген дәвам итмәү турындагы имзасын алып, Мирсәет Солтан Галиевны иреккә чыгаралар. Әйләнә-тирә яшеллеккә күмелеп утырган 19 июнь иртәсе була бу. Солтан Галиевның иреккә чыгуына инде ничә айлар. Сталинга кабул итүен үтенеп, 3-4 мәртәбә хат белән мөрәҗәгать итте. Әмма алар суга төшкәндәй иссез югала барды. Ни уңай, ни тискәре җавап алынмады. Генераль секретарь дәшмәү белән газаплы иде аны. Ниһаять, сентябрь айында уртак танышлар аркылы эш йөртеп, максатына иреште Мирсәет. Аны генераль секретарь янына чакырдылар. Ничек яшисең? Хәлләр ничек? Солтан Галиев иптәш. Күргәнегезчә сау сәламәт иптәш Сталин. Зарланмыйм әлегә. Сөйләп җибәр. Нинди йомыш китерде үзеңне? Мин барыбер үземне партия агызасы дип саныйм иптәш Сталин. Рәсми рәвештә дә коммунистлар сафына кайтару урысны үтенәм. Менә ничек? Партия бер урамнан икенчесенә үтеп йөри торган тақырык түгел ул. Син моны яхшы беләсең. Беләм, иптәш Сталин. Ничә тапкыр якладым. Ничә тапкыр гафу иттем үзеңне. Ярар. Тагын тырышып карармын. Гаризам язылган, иптәш Сталин. Әлегә кирәкмәс. Гаризаңны ким дигәндә тагын 1 елдан язарсың. Хәзергә син булай эшлә. Правдага үзеңнең ялгышларыңны танып, һәм милләт мәсьәләсендәге тайпылуларны ачы фаш итеп, зур мәкалә яз. Сталин өчен түгел, башкалар өчен кирәк бу. Сталин сине яклады, һәм Сталин сине яклар да. Ташламас. Ярар. Мен уйлап карармын, иптәш Сталин. Монда уйлап торасы юк. Айыбыңны танырга гына кала. Партия каршындагы хаталардан баш тартырга. Иптәш Сталин, сез миңа авыр, булдыра алмаслык авыр бурыч йөклисез. Әйткәнем бар иде, тагын кабатлыйм. Нинди гаебем бар минем? Гаепсез икәнеңне үзең испат ит. Беләм, сиңа җиңел түгел.
Юк гаепне бар итеп булмый бит, иптәш Сталин. Табарга тырыш. Соң чиктә намыс дигән нәрсә бар. Партиягә, иманыма хыянат иткән. Сөйләмә намус турында. Аннан бутка пешереп булмый. Син менә үзегезнең татар милләтчеләрен фаш ит. Башкортларны, Түркстанлыларны, Кырымнарны. Дәвам итегез, иптәш Сталин. Беләм, сез һәммә төркиләрне санап чыгарга әзер. Төркиләрдән һәр вакыт гаеп эзләдегез. Башны кискәндә шәшем әрәм була дип еламыйлар. Иптәш Султангалиев. Ойлагыз. Ихтиярыгыз. Сезгә кирәк. Сез сорыйсыз кебек. Эшлә. Үзеңне күрсәт. Берәр елдан соң карап карарбыз. Султангалиевнең кабат партияга кайту турындагы гаризасы 1924 ел декабрьнең 15 көнендә Үзәк контроль комиссиясының президиум утырышында карала. 2,5 битлек гаризаны укып азапланмыйлар. Петерс алдан ук кәгазьгә суктырылган карарын укый. Анда партиядан читтә торган дәврдә үзенең җитди хаталарын танымауы һәм шул хаталары турында матбугат битләрендә язып чыкмау сәбәпле Султангалиевнең партияда тургызылуы турындагы гаризасын кире кагарга диелгән була. Зур авырлыклар белән Кооперативная жизнь журналына әдәби хезмәткәр булып урнашкан Мирсәидне көннәрдән бер көнне редактор чакырып ала. Эшегездән канагать идек. Әмма гафу итегез инде, аерылышырга туры килер. Сәбәбен сорамагыз. Сез дөнья күргән кеше үзегездә аңлыйсыз булса кирәк ди. 26 елның көзендә күпме гомерләр эшсезлектән интеккәннән соң Мирсәид Султангалиев ниһаять бөтен Россия аучылык җәмгыятенең җаваплы вәкиле итеп билгеләнә. Идел-Урал төбәкләренә беренче сәяхәтендә үк аны махсус әзерлекле яшерен агент ОГПУ хезмәткәре озатып йөри. Һәр шәһәрдә аны яңа шымчылар көтеп тора. 1927 елның гыйнвар урталарында Мирсәид Султангалиев Сталин белән янә бер мәртәбә очраша. Башлап теләк белдерүче Сталин була. Партия сафларына кайту теләгең һаман да шулайдыр бит әле. Мин үземне әле дә халык азатлыгы өчен көрәшчеләр сафында саныйм. Фиркали булып та хезмәт ияләрен кул итәргә омтылучылар бар. Шул сәбәпле партиягә кайту турындагы үҗәтлегем сүрелә төште. Алай икән. Гаилә хәлләрең ничек? Рәхмәт, иптәш Сталин. Мине гаилә хәлләрем турында сөйләшергә чакырмагансыздыр. Син һаман да шул ук. Аз гына да үзгәрмәгәнсең, Султангалиев. Шәчләрең генә агарган. Иптәш Сталин, әйтегез әле, ни өчен чакырдыгыз? Онытырга вакыт бит инде. Сине онытып буламысың? Теге дөньяга киткәчтен дә сагындырырсың әле. Нәрсә, иптәш Сталин? Теге дөнья хакындагы уйлар киләмени башыгызга? Буржуаз матбугат социализм төзү юлында Сталинның ике дошманы бар дип яза.
Білесізме кімдер? Бірсі Троцкий, икеншісі Сұлтанғалиев. Бәлки ул душманларыны сіз үзегіз ойлап шығарғансыздар. Троцкий социализмға душман түгел. Троцкий сенің көптенгі әшнәң. Бұ миңа мәғлум. Әмма ойлап қара. Үзәк комитет ішінде бір тоқтаусыз аяқ шалулар. Генерал секретарь шуларға түзіп тұрырға тиішме? Yok иптәш Сталин. Троцкийға қаршы шығызда мен сізге юлдаш бола алмам. Башқа біреуін іздеңіз. Мен сенен үміт үзмеген едім әлі. Социализм түзушілер сафына қайтарсың деп ышана едім. Буржуаз мәтбуғат сенің хақта да дұрыс фикірді екен. Демек, Миңа кетерге рұқсат, иптәш Сталин. Сау болыңыз. Оңышылар тілейм. Мен сен әлі ышанам. Ойлан. Сенің үшін Троцкий қадірлерек ме? Әлі башың ма? Бір 1928 жылының 8 декабрінде ОГПУ-ның күншығыш бөлігіне Ягода имзасы білән рәсми күрсәтмә жібәрілі. Ватяк өлкәсенә командировкаға киткән Сұлтанғалиевны қолға алырға дейілген боланды. 13 декабрьгә конвой аны Мәскәүгә китереп җиткерә һәм тикшерү органнарына тапшыра. Суд Мирсәйит Сұлтанғалиевны үлем жазасына атарға хөкем итә. Ләкин үзенең сәяси корбаны белән мәңгегә хушлашырга ашыкмый әле Сталин. Күп тә үтми, үлем жазасы 10 еллык концлагерь белән алмаштырыла. Мирсәйит Сұлтанғалиев һәм аның аркадашлары махсус конвой белән берәм-берәм Салавкига азатыла. ГПУ хәйләләрен яхшы белгән һәм алардан инде әллә кайчан өмет үзгән Мирсәйит 4 ел буе дәшми. Чөнки тирә-юны шымчылар тулы бу мөхиттә ул беркемгә дә шанмый инде. Ә яшисе, кеше булып каласы бик килә иде аның. 1934 ел урталарында туберкулез янагыннан тамам җәфа чиккән Сұлтанғалиев яна бер мәртәбә Сталинга мөрәҗәгать итә. Сәяси душманны үтерү көнчелек галәмәте түгел. Ул яклаган идеяларның тамырын корытырга кирәк дип фикер йөртә Генсек. 1934 елның ахырында шартлы рәвештә азат ителгән Сұлтанғалиевны материкка, Саратов шәһәренең дәүләт куркынычсызлыгы органнары карамагына җибәрәләр. 1937 ел мартның 19 көне ашыга кабалана эшкә килеп җиткән Мирсәитне төгәл иртәнге 8 сәгатьтә тагын кулга алалар. Бу юлы аны бер дәлилсез Саратов өлкәсендәге милләттәшләре арасында, аерым алганда Перелюбский районында яшәүче татар-башкорт вәкилләре арасында Совет хөкүмәтенә һәм ВКПБ-га каршы эш алып баруда һәм контрреволюцион группалар оештыруда гаеплиләр. Саратов өлкәсенең күп кенә авылларыннан ир-атлар, хатын-кызлар хөкемгә тартыла. Сұлтанғалиев өчен яңа баштан бүтән илне, иң әүвәле Төрки республикаларны тетрәндерерлек, куркуга салырлык вакыйгага әверелдерү максаты куелган була.
Саратовқа Лаврентий Бериядан Сұлтанғалиевні Қазанға көшірге әмір келіп түші. Қайда, әмма Қазанда милләтчілікні фаш ете біләләр деп фикір йөртә ул. Текшеру эшләре, демәк сорау алу һәм үзлексез җәзалаулар Казанда 1939 елның 16 июненә кадәр дәвам иттерелә. Аннан Сұлтанғалиев Мәскәүгә күчерелә. 3389 номерлы гаепләү актын бик җентекләп әзерлиләр. Аны Лаврентий Берия үз күзәтчелеге астында тута. Генераль секретарьның бу эшкә битараф түгеллеге яхшы мәгълүм. 1939 елның 8 декабрендә СССР Верховный суды хәрби коллегиясының ябык утырышында прокурор һәм адвокат катнашыннан башка Сұлтанғалиев эше карала. 21 сәгать 15 минутта суд киңәшү өчен чыгып китә. 23 сәгать 15 минутта рәислек итүче хөкем карарын игълан итә. Иң каты җәза ату ысулы белән. Суд гаепләнүченең хөкем карары белән ризалашмаган тәкъдирдә СССР Югары Советы Президиумына мөрәҗәгать итү хокукы булуын искәртә. 23 сәгать 20 минутта рәислек итүче утырышны ябык дип белдерә. 1940 елның 20 гыйнварында СССР Югары Советы Президиумы Мирсәет Сұлтанғалиев гаризасын кире кага. Мен 1940 елның 28 гыйнвар иртәсендә Сталин кушуы буенча Лефортово төрмәсенә Лаврентий Берия үзе килә. Безне икебезне генә калдырыгыз. Я, Сұлтанғалиев. Соңгы сүзең ни булыр? Эшләнмәгән эшләр, әйтелмәгән сүзләр, язылмаган китаплар кала. Кызганыч ничектер. Һәммә нәрсә буталган, дөньяның гүя асты өскә китерелде. Максатка ирешеп булмады. Күңел теләгәнчә яшәп, башланган эшләрне тәмамлап булмады. Нишлисең, кызганыч? Үкенәсеңме? Юк. Юк, үкенмим. Үкенерлек эш эшләмәдем. Соңгы сүзең шулмы? Соңгы сүзгә барып җителмәгән иде шул. Илеңдә тынычлык, халкың күңелендә тыңгылык юк чагында сүзләр күп, әмма соңгысын табу авыр. Иптәш Сталинга әйтәсе сүзең юкмы? Бу хакта иптәш Сталин үзе сорашырга кушты. Иптәш? Юк, иптәш түгел. Сталинга мин ышанган идем. Ә ул илне адаштырды. Кемне адаштырды? Синеме? Юк, мин адашмадым. Адашмаганга, адашырга теләмәгәнгә шушы урындыкта утырам. Социализмны адаштырды. Илне, халыкларны. Туктат!
Туктадылар сиңа. Соңғы сөзің бармы сенің, юқма, юқса? Алайса соңғы сөзімді тыңлағыз. Мен оларын туған тілімді, фақат туған тілімді айтырмын. Сөзма алайса қабахат. Тезірек бол, менім вақытым шиклі. Қылдан ішке, қылыштан өткен сират көпірлерін кешу, жеңіл түгел екен халқым. Шулайда мен шанам. Сіз язучы Ринат Мухамбадиевнің «Сират көпірі» деген романы бойынша эшләнгән радиоспектакльнең икенче кисәген тыңладыгыз. Спектакльне Айрат Арслан алып барды. Сценарий авторы Ахмет Рашид. Мирсәйд Султангалиев, Ринат Тажетдин, Рауза, Дания Нурулла, секретарь кыз, Гүлнара Хафизова, Сталин, Фәнис Җиһанша, Заки Валиди, Халим Җәләй, Сәйид Галиев, Марсель Жаббар, Ленин, Наил Дунай, Минжинский, Харис Төхфатулла, Куйбышев, Мансур Ибрахим, Берия, Илдус Фәйз. Спектакльне радио өчен режиссер Әлфия Гыйлаҗи, тавыш операторы Асия Бикбау, мөхәррир Рөстәм Акъегет әзерләделәр.